туганнар да ешкына әйтәләр, Ринар, теге син бай булгачны, инде хәзер байып киткәчсең, син хәзер безнең белән аралашмыйсың, теге нитмисең, менә ярдәм да итмәдең, теләй дә итмәдең дип, да зарплата урынына сиңа рис бирәләр, кастрюля бирәләр, КамАЗ җәпшасларын бирәләр. Ну, синдә КамАЗ юк, КамАЗ җәпшаслар бирәләр инде. Собери КамАЗ. Да, собери КамАЗ Лего дигән. Насколько этично кешеләр арасында финанс мәсьәләләренә күтәрергә? Мин соңгы сорауга җавап бирәм. Нишләп мин Казаныма монда шаһидләр җиренә менә булай итеп карарга тиеш? Гомумән байлык белән иман. Иң шәп сочетание. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без үзебезнең дин турында дигән подкастлар сериясен дәвам итәбез. Бездә бүген кунакта финанслар белгече, финанслар һәм юридик мәсьәләләр буенча киңәшче Ленар Рахманов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Һәм мин башлыйм беренче сорау, бүтән кешене кызыксындыра торгандыр инде бәлки. Акча кайда? Сез гомумән ничек итеп шушы минем өчен карурман булган финанслар өлкәсенә, финанслар дөньясына кирип киттегез? Менә башлап җибәрик. Бу кара урманга ничек кирип киттем икән, диме? Хәзер искә төшерә башласаң инде 6 яшьтән бирле минем копилка бар иде, акча анда бәләкәй кичкенә монеталар җыеп барадыр без шунда. Кичкенәләрдән һәм ул берничә килограммга җиткән инде, мин аны ваттым. Һәм аны шулай итеп санап утырадыр, менә 10 тиенлек анда 20 штук, 50 тиенлек ничә штук, шулай итеп бөтен төзеп, шул бер ничә килограммны төгәл итеп матур итеп таблицага куядыр. Һәм абый килгәндә, абыем 6 яшькә зур абыем, ул килеп нитәдер, бүлмәгә кергәндә ниләрдән Пушкиннан цитировать итәдер. Там Кощей над златом чахнет дип. Нигәдер мин гел шулай итеп шундый уеннар уйныйдыр. Вот, һәм ну шул әйберем дәвам итте. Бер мәлне 5нче, 6нчы класста булганда микән ОРТ дигән телеканал бар иде, Первый канал дигән телевидениедән. Анда ниндидер спортчыларны күрсәтәләр. Алар то ли йөгерәләр, то ли велосипедта баралар инде. И мин аларны күрдем. Йөгерәләр ниндидер матур илдә, матур җирләрдә. Һәм теге интервью өстенә сез еш йөгерәсезме, эшегезгә ничек камашаулыймын итмибез. Ул абзый әйтә, нейди. Ну, минем бизнес бар ди, акчалар капит итәләр ди, үзеннән тама ди, мин инде бөтен әйберне оештырдым ди. Бүтән сәйбәт. Именно шул 5нче класстагы Ленарга шул ничектер сеңеп калган фикергә. И минем дә шул модельгә керәсе килде инде. Инде шабасы килә дә. Акча түлиләр. Әле шапкан өчен дә акча да түлиләр. Ул бизнесмен иде, любитель иде, һәм аның шундый хобби бар иде. И минем просто они безне берүзе үстерде, рәхмәт яусын, Аллаһ риза булсын мәңгелеккә. Һәм 7дән 7гә хәтле ул гел эшлидер иншаллада. Ул тем более 90нчы еллар, анда зарплата урынына сиңа рис бирәләр, кастрюля бирәләр, КамАЗ җәпшасларын бирәләр. Ну, синдә КамАЗ юк, КамАЗ җәпшаслар бирәләр инде. Собери КамАЗ. Да, собери КамАЗ Лего дигән. Только алар белмим, сатылмый торган урыннарын бирәләр, и потом үзләренә кирәкле магазинда кабул итәләр үз бәясенә, причем, ну, үзләренең специфик бәясенә түбәнрәк бәягә. Вот шундый вакытларда әнием үстерде безне. Хәзер инде аны көлке белән нитәбез. Теге горько әйтмешли, кем әйтмешли. Все было бы так грустно, или все было бы смешно, если бы не было так грустно, да, то же самое. Монда да инде шуңа күрә әни бездә безне үстерде, и 7дән 7гә хәтле эшлидер, и теге кайтып берәр нәрсәгә түләргә акча булмаулыктан җылаган чаклары да минем хәзер дә күз алдымда. Шуңа күрә минем туп-туры мотивация иде. Үз гыйлемемне күбәйтергә һәм икенче төрле мотивация үз гыйлемне күбрәк акчага әверелдергә. Вот туп-туры мотивация иде. Шуңа күрә минем план буенча ничегрәк кеше арасында дигән татарларда шундай бер бар иде. Кеше арасында теге кеше арасында хур итмә дип дуга кылганда. Әйе, чынлап та хур итмә дип дуга укыйлар. Теге кеше югарылыкка күтәр дигән фразеологизм юк, хур итмә дигән бар. Именно нишләптер. Теге главное. Булда чөнки имам хотя бы хур булмаска. Патша булып булмас инде, хотя бы хур булмас. Ай, патша уже билгеләнгән, но теге хур булмаска хотя бы. Менә шунда да инде тоже вот минем план буенча
теге 47-нче комплекстан чыгып, шалда бит инде мин шалда. Комплекслар анда бит анда кем шалладан хәзер аңларга тиеш. Теге әгәр дә син шаллада икән, димәк синең бар определенный статус, син булырга тиеш анда урамда, син булырга тиеш нидә, һәр комплексның үзенең дәрәҗәсе. Пацаннар арасында анда үз иерархиясы бар, старший, молодой, промолодой деген сымансен, ансы икенче төрле беседа. Ну, менә шул нидән 47-нче комплекста яшәгәндә инде минем беренче максатым ул комплекстан шәбрәк нитәргә. Чөнки әгәр дә син ул комплекста каласың икән, сиңа менә турыдан карьера старший була, башта молодой, аннары старший, аннары дед и төрмә. Күп очракта төрмә яки үлем. Ул сценарий миңа ошамыйдыр. Тумай караганда мин уже инде 5нче класста бирде карыйдырым, яки калкан лицей бар иде анда, яки икенче төрле тагы бер ниндидер лицейлар бар иде. Ну, иң крутое калкан иде. Минем максатым адвокат булырга һәм милициядә эшләргә, адвокат булырга һәм шулай итеп үз көнемне яхшы итеп күрергә иде. Ну, потом нидән? Ну, ансы икенче төрле тема иде. Ансы бәлки кирип чыгарбыз мин ничек ул мәктәпкә эләккәнемне. Кыскасы, менә 47-дән китергә, международный халыкара гыйлемне алырга, телләр өйрәнергә һәм алар мөмкин булса, шулдан вообще китергә, Казанга яки Мәскәүгә яки Оксфордка яки Төркиягә иде ул вакытта модада. Һәм инде менә шулай итеп дәвам иттем. Олимпиадаларда җиңәргә, теге олимпиадаларда җиңеп сине кешеләр күрәләр һәм үз университетларга чакыралар. Шуңа мин анда татар телендә катнаштым, политологиядә катнаштым, алтын медальны алдым. Мәскәүгә ничектер эләктем. Ну, ничек эләккән беләм, ну, максимально, ну, да мөгъҗиза кебегрәк әйбер булды инде. Анда РУДНга кирдем һәм РУДНда инде уже сразу хукук факультетына кирдем һәм хукукның финансы дигән факультетына бүлегенә укырга кирдем кафедрасына. Шуңа күрә кафедра финансового права, вот ул минеке, чөнки, ну, шунда кирдем, нинди исәптән чыгып, хукук һәм акча һәр кемгә кирәкле әйбер, ул теге физик шәхесләргә генә түгел, юридик шәхесләргә дә бу бик кирәкле әйбер, бернәрсә дә аңарсыз эшләнми. Шуңа күрә һәм миңа ошый да, күп әйберне ала, теге бизнесны да ала, философияны да ала, сәясәтне дә ала, экономиканы да ала. Шуңа күрә шунда кирдем дә инде эшли башладым, укый башладым. Менә конкретно финанслыкка кергәндә, мин бит инде күп еллар буена инвестицион юрист булып эшләдем. Теге чөнки башта ни бар иде менә. Теге байлар бер дөнья, Ленар дигән кеше икенче дөнья, Рахманов дигән, ниме? Теге безнең нәсел икенче дөньяда. Без байларга хезмәт итүчеләр кебек керә, шундый бер кебегрәк ни фикер кебек бар иде. Теге аны бенефициарлар ул бер каста, бенефициар теге тот на кого все работает. Ну, ахырчыкта алдаш яшыбыз әле теге ничегрәк сез күрәсез как раз таки. Ул найбы. Ну вот, и менә шул вакытта мин теге инвестицион юрист булып бик күп вакыт эшләдем. Башта теге зур ширкәттә PricewaterhouseCoopers дигән бер ширкәт бар. Ул дөньяда 4 ширкәт бар. Зур аудитор, большая аудиторская четверка дип атала инде ул. Нидә? Русчасында зур аудиторлар дүртлеге. Дүртесе. Вот шунда кергә хыялым бар иде. Кирдем дә инде анда 5-6 этап үтеп собеседование, тестлар дигән сымансын. Вот, и шунда эшли башладым. Эшләгәндә нәрсә күрәм? Акча килә, но теге ни, кешеләргә байтасың, сиңа зарплата бирәләр. Нормальный в принципе зарплата. Но юк, ну, күп кирде шулай китте. Кирде китте. И син турба рәвешендә яшисең, короче. Моннан килде, моннан чыкты. Всё. Потребительский бер нидер. Ае, игел 0-да син, 0-да. Ае, күп өлеш анда арендага китәдер Мәскәүдә, анда арендалар инде 2007-дә 30 меңнән киләләр. Бүгенге акча буенча ул примерно $1000, ягъни 70 меңнән башлап инде. Һәм акча килә дә китә, аннары хәйриягә мин күп бирәдерем ул вакытта. Ине карыйсың, менә журналлар укыйсың бит инде финанс буенча. Ну, нитә башладым бит инде. Ничек бу кабаладан чыга? Бу ошамый, башта шаллы ошамыйды, хәзер ошамый. Ну, дөрес әйтәсең, гел ошамый торганда гадәтем бар минем. Нәрсәдер монда. Предел совершенства. Тоже гел шулай уйлый башладым да инде, нәрсә каймында, ничек монда әйтергә икән дип. Журналлар укыйсың, но аларда прикладной гыйлем юк иде, теге ниндидер акцияларны сатып алу турында нәрсәдер сүз баралар, но опять-таки бу әллә нинди кешеләр турында бар. То есть, ну, мин абыйым опять безнең дөнья түгел инде. Вот. И инде где-то
2012-дән инде бу 9 ел элек булган инде уже прикладной буларак мин карый башладым, кая акчаларны салырга, конкретно менә әзрәк запаслар чыга башлады инде уже аларны туплый башлагач, кая акчаны салырга, бизнеслар карый башладым, проектлар карый башладым, үз бизнеслар кыра башладым. Һәм әкрен-әкренләп инде акциялар, криптовалюталар дөньясына кирип киттем инде. Һәм аннары монда профессионал рәвештә кирү юлым минем үземнең шәхси чыккан проблемаларым. Ягъни син эшлисең гел 0. Яки күп очракта минуска чыга. Чөнки копить итәсең, җыеп барасың. О, ура, Ford Focus 2 алдым. Все, супер двигатель. Ул вакытта инде 2010 елларда бу Ford Focus 2 комплектация GIA, онда мощный мотор, самый басасың, там все, хатын без ума, әле ул вакытта хатын түгел иде, но все равно бик шәп иде. И опять син машина алдың и 3-4 ай бурычка опять яшисең, да? Джентльмен удачи-да, романтика. 1 ел буена жиясың, а потом опять 4 ай буена бурычка итәсең. Но это же неправильно, бу бит дөрес түгел, гел теге бурычта яшәү дигән фикергә күбрәк керә башлады һәм уйлый, нишләргә икән. Төп мәсьәләләр минем үз мәсьәләмне чишүдән чыккан бу проблеманы, ягъни бу бизнес үз мәсьәләмне чишүдән чыккан бизнес. Вот, һәм аннары карадым, менә бу белмим, мин 50-дән 100-дән артык төрле инструментларга акча салган кеше. Һәм шуларның 10-сы нормально эшләде. Шул примерно шул списокны без хәзер инде менә клиентларга тәкъдим итәбез һәм монда теге опять-таки джентльмен удачи-да, ты туда не ходи, ты сюда ходи, снег башка попадет, совсем плохо будет. Шул әйберне без үз тәҗрибәбездә күрдек. Һәм бу тәҗрибә бик кыйммәтле икән, яки күп файда китерә ала икән безнең клиентларга, һәм без аны сата башладык. И шул исәптән безнең консалтинг бизнесы да чыкты. И менә шунда үсәбез инде. Демәк, туры җавап биргәндә, күпмедән син акчада 6 яшьтән дип әйтергә була инде. Хәтта университетта укыганда инде мин уже анда теге без общак дигән нигә скидывать итәдер, акча җыядыр инде теге. Ашарга әйберләр без бергәләшеп яшидер икетләр белән. Анда инде мин тоже бюджет ниләрен исәпләп барадырым үзем. Ягъни беренчедән ул хаҗат, ихтияҗ, икенчедән китерде дип әйтгән финансларга һәм икенчедән гыйлем алуыгыздагын бәлки этергәндер, чөнки кемдә кем бүтән төрле өлкәгә укырга керсә, ничек кенә ул сөйтмешли авыр положение калса да, авыр халәттә калса да, теге бурычлар, ниләр, гыйлем булмыйча гына ул бәлки теге кермәс иде. Әлбәттә, гыйлем монда бик әйе, гыйлем ихтияҗ һәм ул ихтияҗны гыйлем белән, башта гыйлем белән син аны дәвалыйсың, аннары гамәл белән дәвалыйсың. Бик акыллы бер шундый инструмент уйлану. Уйландым дисең менә. Әйе, теге гел карыйсың, син эшлисең дә бернәрсәгә, аннары карыйсың, нәрсә булды соң бу дип. Кемдер әйтергә мөмкин. Яра, шулай тиештер инде. Әйе, юк, рефлексия дигән әйбер бар бит инде, син нәрсә эшләгәнеңнән карап, яңадан итәсең. Теге әйтәләр бит инде. Plan, act, think and act, plan, act. Гел шулай итеп дәвам итә инде. Әйе. Шулай итеп хәзер менә акча гыйлемендә, Аллага шөкер, күп әйберне беләм, но нихәтле күбрәк анда керсәң, син күрәсең, охо, монда егетләр нормальнарак беләр икән, яхшырак беләр икән дигәнне күрәсең инде. Бигрәк тә Мәскәүгә барганда менә карыйсың, кешеләр бик берничә адым алда барыбер. Монда да интернет бар инде, диебрәк була инде, дисәң дә була. Но барыбер син тере рәвештә кеше белән аралашканда син күбрәк гыйлемне беләсең, күбрәк әйберне, күбрәк тәҗрибәне өйрәнәсең, яки атмосфераны да сеңдерәсең үзеңә. Ул да минемчә энергетик яктан сине алга этәрә торган әйбер. Шуңа күрә тагы бер уңышның тагы бер фактор буларак ул кешеләрнең энергетикасы. Синең янда нинди кешеләр, нинди энергетикасы, менә шулар сине да алга алып бара. Минем гомерем буена бик актив, бик шундый теге заряженный кешеләр янымда булды. Шуңа күрә шул да уңышның факторларының берсе дип әйтеп була инде. Бәлки шулайдыр инде. Мин менә гел күреп торам, үземнең дөньям гел стресслар белән әйтеп бара. Теге стресслар
дегенде инде челленджлар тиги хәзерге татар сүз белән әйткәндә. Шын татар сүзе бискән. Хәзер син уңышлы бит була инде. Юк, син үзеңне уңышлы дип саныйсың тогда, шулай, давай. Уңышлы, Чөнки кеше әйтә алар теге. Ой, шундый хәзер, ул мондай менә үзең. Үзем буенча уңышлы, әлхәмдүлиллә, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә ниғмәт бирде. Бик күп өлкәләрдә, Аллаһка шөкер. Чөнки теге уңышсыз дип әйтергә, бу Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен күрмәү диебрәк әйтәйин. Чөнки безнең гаиләгә караганда инде теге мин үземнең нәселемне гел кимсетмим, ләкин 16-нчы гасырдан бирле алар сәүдәгәрләр дә булганнар, муллалар да булганнар, аннары теге раскулачман дигән әйбер дә булган инде. Алар теге совет вакытында гади крестьян гаиләсе булган инде, анда бала яртысы үлгән, тегесе кемдер исән калган, гап гади авылда. Һәм ул әйбергә караганда инде әлбәттә без нәселебездән кызганычка каршымы яки шатлыккамы мин иң уңышлылардан берседер дип карыйм инде. Шуңа күрә теге бу минлектән чыга әйткән түгел, бу Аллаһ Тәгалә биргән ниғмәтләрне кабул итү дигән сүздән чыга. Ләкин үз критерийларына караганда, мәсәлән, кичә мин доходлар, расходлар һәм капитал размерының таблицасын төзегән идем. -3% булды 3нче ай теге нәтиҗәләргә караганда. Шуңа күрә күрәм планга җитеп бармый әле. Шуңа күрә тагы артырырга кирәк инде, конечно, тагы да ныграк эшләргә кирәк. Эшлисе әйберләр күп, шиксез күп. Теге барыбер үсәргә әйбер бик күп урын бар. Шуңа күрә ул яктан караганда инде әлбәттә еш кына үземә теге караганда син лентяй дип, син ни дип, син теге прокрастинатор, ләкин теге ни дип әйтәсең кайбер чакта, ләкин монда инде бу здравый ни кирәк инде, теге баланслы тәнкыйть кирәк үз-үзеңә, теге Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен дә күрергә кирәк. Мен сұрауым мәсәлән иде. Син бит кастлар дип әйттең бит инде. Әйе. Әңгәмә дөресрәк булсын өчен, хәзер синең белән нинди кастадагы кеше буларак сөйләшергә дип сорамыйм. Аңлатып бит нәрсәгә алай дим. Бездә мөхиттә кеше арасында шундый нәрсә бар. Чит илдә гомумән кешеләрдән акча һәм дин турында сорарга ярамый. Это ниндидер теге интим мәсьәлә. Кайсы чит илдә булганы бар, син андый сораулар белән сөйләшкәндә яки син андый акча мәсьәләсенә килгәндә, теге күп акча эшлисең, сәламәтлек анда нинди дин тотасың? Хәзер прививка турында да сөйләшергә ярамый. Шуңа күрә менә кара, безнең илдә акча һәм дин турында сөйләшү Аллаһка шөкер теге кешеләр җавап бирәләр син сорауларыңа, ләкин акча мәсьәләсенә килгәндә, я алар бик теге 10-15 меңгә яшәүчеләр, аларга ничә сум акча эшлисең дисәң, алар сиңа җиңел генә теге 10-15 мең акча, 20 мең акча эшлим дип әйтә. Яки теге ничә сәгатькә. Яки ничә сум акча эшлисең дисәң, теге 1 миллион эшлим дип җавап бирүчеләр бар. Әнә ортада калган теге сектор, алар гел бу сорауны бик яратмыйлар инде. Шуңа күрә теге син беренче группага кирмисең, Аллаһка шөкер, ләкин синең теге 3нче группага кергәннәр белән сөйләшергәме, ләкин син бу сорауларны бирмәскәме? Насколько этично кешеләр арасында финанс мәсьәләләренә күтәрергә? Мин соңгы сорауга җавап бирәм. Калганнан истә калдырмадым дип. Язып бармадым монда. Мин калган, язылган. Нәрсәгә? Монда беләсеңме, насколько этично акча турында сөйләшергә, минемчә бик нормально бу сорау, особенно, контекстка карап инде, Мәскәүдә яшәгәндә мин төрле деловой клубларга керәдем. Үзем берничә деловой клубны оештыручы кеше мин. Һәм бигрәк тә эшмәкәрләр арасында булганда, яки теге файда китерер өчен дигән мөхиткә кергәндә, анда акча турында сөйләшергә һичшиксез кирәк. Чөнки, киләсең дә сорыйсың, меня килеп сорый, Ленар, что мне делать? Вот, мин на шундый бизнеста инде 10 ел буена нәрсәдер эшлим, ничек эшләргә кирәк? Ул миңардан киңәш сорый. Ярый, мин арастым, син күпме акча эшләргә телисең? 1,2 миллион. Ярый, күпме хәзер акча эшләр? Хәзер күпме акча килә? 300 мең. Ярый. Бу чистая выручка, не чистая выручка дип сорыйсың. Төгәлрәк сораулар бирәсең. Аннары ни әйтәсең? Сотрудниклар бармы? Или капиталың күпме хәзерге вакытта? Ул әйтә, минем всего лишь 100 мең капитал бар, рублей инде. Ярый, син ничек монда 1,2 миллион чыга аласың син? Или там
Ну, мында тоже әзірәк сразу не сен яңа килгән кеше теге врачка килгән авыр бутсын кебек инде. Монда сөйләшәсең инде. Аны китеп булмый. Китеп булмый. Ну, әйтәм, менә кайбер чакта бу разборларны без, ну, мондай әңгәмәдә сөйләшәбез, теге мунчада утырган яки просто нитеп сөйләшкәндә, то есть, ну, нормальный разговор инде. Бу әгәр дә ул миңа ярдәм итеп кебегрәк сорый икән, ну или в принципе без мастер-майнд дигән формат бар бит, име? Анда да кешеләр үз ниләрен үзләре сөйләшәләр, ничек. Чөнки теге әгәр дә сиңардан кеше киңәш сорый икән, ләкин конкрет теге исходный данныйларын бирми икән, бу разговор ни о чем була. Ну, бер нинди дә ни булмаячак монда, файда булмаячак. Шуңа күрә бу мөхиткә карап, әгәр дә монда кешеләр бөтенесе дә үсер өчен җыелганнар икән, акча ягыннан, бизнес ягыннан үсер өчен җыелганнар икән, димәк бу әйберләр ачык булырга тиеш. Менә мин дә примерно үземнең теге мөхиттә компаниядә дә без сөйләшәбез, теге күпмерәк акча кеше эшли, кайдан күбрәк эшләргә була, кайдан әзрәк эшләргә була, кайдан теге бессмысленно керергә инде. Вот бу мөхиткә карап. Әгәр дә башка төрле мөхитләрне караганда инде, мәсәлән, теге ну, хәзер берәрсенә үпкәләтмим мин. Кайбер мөхитләрдә инде теге акча турында сөйләшкәндә, алар наоборот теге сиңа ни кебегрәк карыйлар, әрсез кебегрәк, ни кебегрәк теге бүгел акча турында гына сөйләй дә инде. Яки хотя сен анда теге бер генә фразаны гына әйттең, ул синең Instagramның караенда күбрәк акча турында һәм син монда да тем более күрешкәч тә акча турында әйттең, и потом син бу гел акча турында гына сөйләшә дип кенә әйтәң. Башка әйберләрне күрми ул просто. Поэтому бу мөхиткә карап, наверное, әйтергә кирәк. Мин гомумән бу акча турында сөйләшү культурасын ныграк татарларыбызга бигрәк тә кертер идем. Ачыграк сөйләшсеннәр дип, дуслар арасында һәм гаиләләрдә. Гаиләдә теге яни запретный тема булып, тыелган тема булып тормасын. Наоборот, менә әгәр дә теге балалар сорый икән, күбрәк аның турында сөйләшергә кирәк. Теге хатын белән күбрәк аның турында сөйләшергә кирәк. Балалар алдында теге акча җитәме, юкмы, алабызмы, юкмы? Вот шундай берне наоборот күбрәк сөйләшергә кирәк. Мин яратам. Мәктәпне хатын кыз булмаса, ир кеше белән сөйләшмәс иде. Аңа телефон белән теге носки җитә инде, и всё, анда крыша над головой табал, теләсә кайда пары. Кичәдә язгайныгыз бит сторизыгызда. Иң яхшы инвестиция хатыныңа инвестицияләү дигән. Чынлап та менә кешегә бигрәк тә яраткан хатынга яхшы эмоцияларны бирү, ул сиңа ну приятно булып кайта инде. Ну, гаилә мәсьәләсе ярар. Менә дуслар белән сөйләшергә кирәк дип әйттең. Дусларның да төрлесе бар. Менә мәсәлән, одноклассниклар белән мин сөйләшә алмыйм ни турында. Яки берничә дус белән дә сөйләшә алмыйм. Хәзер минем просто дуслар күбесе акча белән шөгыльләнә. Алар белән без нитәбез, нормаль сөйләшәбез. Теге менә шул акциягә теге $10,000 салганым, хәзер уже -1,5. Нишләргә менә ничек нитәргә? Алар сиңа көлмиләр, дурак. Ну, может поприкалываться, теге әзрәк көлеп алалар, әзрәк барыбер. Ну, барыбер теге семитендә булай итеп сөйләшеп торасың инде. Бу дуслар белән сөйләшсәң, дуслар әҗәткә сорый башлый бит. Менә инде икенче мәсьәлә. Бу да мәдәниятның икенче үрнәк. Мин әҗәткә бирми башладым. Ниндидер нидә этапта. Һәм әҗәт бирүнең ике төрле ысулы бар. Бизнеска теге мин синең акчаны алып, аны әзрәк әйләндерәм дә үземә яңа акча ашам. Бу димәк инде инвестиция дип атала. Димәк ул инвестиция минем өлеш булырга тиеш. Югыйсә мин аңа үз акчамны биреп, минем икенче төрле урыннар бар, которые мне точно принесут деньги. Мин ул акчамны не аңа бирергә тиеш. Бу шуңа күрә мин аңа нитәм сорыйм, ну, күпме примерно процент дивидендлар чыга монда, күпмедән кайта. Бу инде уже нирәк инвестицияга аша. И уже мин карыйм, бу минем фикеремә ята микән, бу минем философиягә ята микән, юк микән. Юк булса, алмыйм мин аны. Просто, ну, гафу ит, минем инде бюджет тамам, ябылган, всё. Вот бер ел шундый не очень приятный әңгәмәләрдән соң инде алар нитәләр, туктыйлар сиңардан сорарга барып, нитәләр, бетәләр. То есть монда үзеңә кирәк, үзеңә нык торырга кирәк, акча сиңа нигә кирәк икән, нык белергә кирәк. Әгәр дә син акча полкада ята икән һәм вроде бы, ну, ул үзеңә дә кирәк түгел. Ул китәчәк точно. То хайрия киләчәк, то анда теге начинающий стартапер киләчәк, то теге
тіке бизнесмен келешек, ну, яңа проект белән. Ну, в общем, акчаның ние шул, шундый табигаты бар, ул гел сиңардан китергә омтылып тора. То есть ул су кебек менә ничек тора, син шуңа күрә кулыңда тота алмыйсың. Шуңа күрә син бик яхшы итеп бидрә безнең Башкортстанда әйтәләр, шиләк, име? Шиләк әзерләргә кирәк менә син. Чөнки акча бар, менә кулыңда нитәчәк, шуңа күрә нык шиләкләр киләчәк. Яки хәйриягә, яки берәр теге мега стартапер, яки супер бизнесменга, хоть стартапер, хоть супер бизнесмен, икесе дә рисклы әйбер. Поэтому просто әйтәсең инде, бурычка юк дип. Все. Минем бюджет уже нителгән дип. Бу, кстати, бер теге сихрле фразалардан берсе мин клиентларга өйрәтә торган. Ленар ди миңардан гел акча сурып торалар ди. Ништергә миңа? Мин җыя алмыйм ди, акцияларга нитә алмыйм ди. Мин сиңа әйтәм, өйрәтәм супер фразаны. Бу айга минем бюджетым беткән. Киләсе айга тоже. Хәйриягә. Бөтенесе уже язылып беткән, поэтому мин сиңа бирә алмыйм, гафу ит, пожалуйста. Все. Тебе не надо оправдываться. Сен монда акланырга, нитергә бер нәрсәгә дә кирәк түгел. Все. Вот шуны әйтәсең дә, ул әгәр дә үпкәләсә, ну значит аның дуслыгы шундый. Ну үпкәләсә үпкәлә инде. Теге җырда бар бит, ниме? Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Марафонда җырлап торган берсәләр. Поэтому бурычлар буенча бик ни кирәк. И әгәр дә без менә сөйләшәбез тоже, менә шундый прибыль булды дип. Бу бит шуннан чыккан әйбер дә, име? Әлбәттә инде теге бүтән картинаны күрүче кешеләр әз. Күпме кайда прибыль булганын. Бу бер, икенчедән бары прибыль булса, акча бурычка сорый икән. Ну, мин бу акчаны теге бурычка таратырга өчен ясамадым. Алып та булмайды теге, әгәр акцияларга тыксаң, анда башка өлкәләргә инвестиция итсәң. Налог. Бу инде икенче мәсьәлә име? Алар да инде теге, әгәр дә син бу горизонт инвестирование дип атала торган әйбер, теге ни хәтле озакка син ул акчаны салдың, кайчан кире акциялардан чыга аласың, теге акчага әверелә аласың. Бу инде икенче әйбер. Ну, күп очракта мин хәзер менә теге акциядан акчага чыгара ала торган акча турында сөйлим. Вот, күп очракта шулай әйтеп ни, туганнар да еш кына әйтәләр, Ринар, теге син бай булгач, хәзер байып киткәчсең, син хәзер безнең белән аралашмыйсың, теге нитмисең, менә ярдәм дә итмәдең, теләй дә итмәдең дип эндәшчеләр дә кайбер чакта, ну, бер 5 ел элек бар иде андыйлар, аннары алар просто аңладылар инде. Хәзер мин мөмкин булганда ярдәм итәм, киләм, андан итәм, булмаганда, ну, ярдәм итә алмыйм инде. И бу да нормальный процесс дип аңлый башладым инде, ләкин мин моны кайчан аңладым? Теге психологлар белән берничә сәгать сөйләшкәчтен генә аңладым, теге андый ул да нормальный процесс булганлыгын инде. Поэтому хәзер мин шактый тыныч кабул итәм бу бүтән төрле тәнкыйтьләрне, ниләрне, теге һәм хейтерлар да чыга башлады инде хәзер нидә, Инстаграмларда да. Ну, мин аны бик тыныч кабул итәм. Минем үземә билгеләгән принциплар бар, һәм алар әгәр дә нитеп бара икән, аларга туры килә икән, димәк мин туры юлда. Башкалар инде дөньяда 7-8 миллиард халык бар. Үзләренә дусларын тапсыннар, үзләренә шундый хәйрия өчен тапсыннар. Ва галейкум ассалам. Гомумән алганда әйдәгез салса дин ягыннан караганда, мәсәлән, пәйгамбәрнең хадисе бар теге, астагы кулга караганда астагы кул яхшырак. Ягъни бу ничек теге байларның ни әйтүче түгел, ихтияҗы юк икән, сорауда мәгънә юк дигән нигә дә кайтып кала бит инде бер караганда теге. Шуннан да әгәр дә кешегә кирәк икән, анда теге бүтәнчә мөмкинлек юк икән, ул бурычка сорый. Бу очракта ул яшен. Шунда да бәлки хәйрия яшьчеге шуның өчен торадыр даимә. Инде юк карга әйтмеш теге аның BMW X5, X6 чыкты, ой, миңа X6 кирәк. Акча җитми. Ринда биреп тора әле. Бу очракта инде гафу итегез имә. Шул якны аңлатырга кирәк, теге гади халык тыңлап торгач карар, Ринар сохран икән, акча бирми икән дип уйлый күрмәсеннәр. Шулай гына аңлатып китәсем килде. Бар хәйрия яшьчеге һәм аннан китә менә именно ихтияҗы булган кешеләргә. Һәм бар инде әлбәттә бүтән төрле затлар дип әйтә, кайсылары менә шулай. Анда iPhone 12 иде, 13 кирәк булды. Ленар, ну югоф итинде. Нәнди якны аңларга кирәк. Дөрес, һәм тагын өстәп әйтәм, теге хәйрия бурычы дигәннән, анда мин менә биргәндә инде уже кире кайтмас дип үзем
үз-үземә шулай итеп нитәм инде. Кайтса вообще шәп, кайтмаса, ну, ярый. Аллаһ Тәгалә аны 20 тапкыр арттырып кайтара. Бер кеше булган, бераз вакыт алам инде. Пәйгамбәребезгә кадәр ялгышмасам яшәгән, име? Саллаллаху ул сөйләгән иде бугай. Бер кеше, ул бай булган, үзе мөселман булган, ләкин теге бик күп гыйбадәт кылмаган ул, ләкин бер яхшы ягы булган, ул гел бурычка биргән. Кем генә килмәсен биргән. Һәм аны икенче яхшы ягы кемнәр булдыра алмый кайтарга ул кичерә торган булган. Беләс бугай, име ул нине. Һәм аңа җәннәт вәгъдә ителгән дип әйтелә, менә шул иманны җәннәтне долыкларны кичергән өчен, әҗәтләрне кичергән өчен. Менә бик әйбәт үрнәк, бик әйбәт үрнәк. Финанс яктан гына түгел, юридик яктан да аны дөрес итеп төзелергә дә кирәк. Бурычнымы? Бурыч бирүен Сен анда нитсәң, расписка төзибез дисәң, син вообще враг народа буласың. Шәригать ягына кирәк бит. Кирәк шулай, но ул безнең менталитетка кирмәгән. Мин аны да шулай әйтәдер, биргән чактан әйтәдер, әйдә берәрсегә язып куйык без аны. Ну, без хәзерге вакытта җиңелрәк барыр. Бурычка мин барыбер бирәм. Кайбер ну хотя бурыч дип инде бу инде бизнес буенча. Мин аңа сорыйм, нигә ул әйтә, менә теге шундый проект бар, шунда нитре, ярый, әгәр дә анда прибыль булса бүлешерсең, ярый, яхшы дип нитә. То есть хәзер менә расписка ни дигән буенча инде мин лайфхак белән бүлешәм, нидә обычно мессенджерда сөйләшәбез. Менә нитәбез дә, аннары скриншот ясыйсың да инде, менә шулай дип нитә. 2-3 ел элек булган мәсьәләләрендә шул аша без нитәдерик, шишәдерик, кайбер чакта, теге переписканы күтәреп, анда без теге ничә процент дивидендны, теге нинди пропорцияда бүләбез икәнне шул мессенджер аша табасың син аны барыбер, теге барыбер. Менә хотя бы расписка булмаса, хотя бы шундый әйберләрдән нитәргә бар язылган инде. Кеше анатушан да шул крептәл дин бу ягыннан син әгәр кеше син вакытына бирмәсә, син аңа әйтергә тиеш. Исенә төшергә тиеш. Бәлки ул теге онытып гынахка батырга мөмкин дип сен төшергә тиеш. Бүгенге көндә исенә төшерү ул теге кешедән акчаны таләп итү, кире үзенә кайтарту дип тагын да сезнең мөнәсәбәтләр бозылырга мөмкин. Бу инде, Теге аңламаган кешеләр белән бик авыр. Шуңа күрә теге фундаментта дин торса, теге бирүче кеше дә, алучы кеше дә әгәр динне белсәләр, алар белән уңайлырак ул яктан. Алар бер-берсенә үпкәләми дә. Дөрес әйтәсәң, мин монда кушылам, теге дин һәм диннең бит инде ул бик киң фундамент, менә финанс һәм юридик мәсьәләләр бинасы булса, бу фундаментта да әйбәт. Чөнки син кайбер чакта да хадис белән җибәрсәң, ул сиңа может еще нитергә, теге мөселманнарга ярдәм итү буенча хадислар җибәрергә может сиңа. Шуңа күрә монда дин, финанс, юридик әйберләр һәм теге гомумән эш итү, бизнес әзрәк этикасы, диннән чыккан шул этиканы да нитергә кирәк, хәтерләтергә кирәк. Минем дә сорау. Беренче чиратта үзегезне мөселман итепме, финансист итепме? Хис итәсез, тоясыз. Беренче чиратта мин кеше итеп үземне хис итәм. Һәм үз уңышларым да бар, үз кимчелекләрем дә бар. Һәм мөселманга килешмәгән кимчелекләрем дә бар. Мөселманга килешкән уңай якларым да бар. Финансистка килешмәгән хаталарым да бар, уңай якларым да бар. Шуңа күрә мин үземне кеше дип атар идем, теге эталон дип атай алмыйм үземне. Кайбер чакта теге белеп яки ялгышып эшләгән гөнаһларым, макрухларым да бар, ансыз теге нитә алмыйм. Мин күрәм, яки соңрак күрәм нәрсә икәнлеген, теге бигрәк тә инде финанс ягында да күрәсең анда теге финанс дөньясында бигрәк тә дини мәсьәләләргә караганда кайсысы хәләл, кайсысы юк. Кайбер мәсьәләләрдә төгәл итеп әйтерлек әйберләр юк. Мин аны бик тирән өйрәнгән идем, хәтта PricewaterhouseCoopers'та эшләгәндә ислам финансларында эксперты буларак эшләгән идем. Һәм анда өйрәнгәндә дә күрдем бик күп әйберләр икеләтә рәвештә, 2 төрле, 3 төрле, 5 төрле караш бар бер үк мәсьәләгә. Шуңа күрә анда төгәл әйтеп булмый, менә син тәһарәт алу буенча караганда бит инде бер мәзһәбтә менә шулай итәргә кирәк, менә син точно дөрес әйтәсең, дөрес эшлисең, име? Менә финанста күп әйберләр, алар әзрәк нирәк пока төгәл
ни түгел шундый мәсьәләләр бар. Күп шактый нидә бар. Шуңа күрә монда хатага яки ничек инде хатага башка кеше башка карашта булачак әйберләрне эшләрлек чаклар күп була ала монда. Әлбәттә тырышам, явный харам әйбергә керергә кирмәскә тырышам. Кайбер нидә эксперимент рәвешендә кергәләгән була һәм аннары минем подписчикларым да әйтәләр, Ленар монсы теге кагыйдә буенча тыелган әйбер, анда кермә. Мин карыйм инде теге убыток зур булмаса, чыгарга тырышам, яки кайбер чакта инде убыток белән дә чыгам мин кайбер чакта. Бу минем шәхси финанслар буенча, ләкин клиентлар килгәндә тегеләр миңа хәләл инструментлар белән капиталны зурайтырга кирәк яки ясарга кирәк дип эндәшәләр икән алар миңа. Без аңа беренче чиратта шундыйрак лекция белән әйтәбез яки сораштырабыз, хәләл синең өчен, финанста хәләл синең өчен нәрсә кәю. То есть, хәләл финанс дигән әйбернең бик төрле яклары бар һәм бик төрле трактовкалары бар. Шуңа күрә мин башта клиентка хәләл финанс нәрсә икәнен белергә тырышам. Аннары мин аңа әзрәк теге дополняю аның картинасын әзрәк теге менә шушы гаилем карашына буенча менә шулай, шушы гаилем карашына буенча шушылай, шушы гаилем карашына буенча шулай була. Ул да аңа теге лекция була инде. Аннары без аның белән килешәбез. Менә кара, менә әгәр дә бу инструмент мәсәлән теге шушы гаилем хәләл ди, шушы юк ди. Сиңа ничек үзеңә күңелеңә ничек ята? Мин чөнки теге гаилемнәр аңа гаилемнең карашын менә шуны гына тот дип әйтә алмыйм. Ул аңа ничек якын, ул шуны тотачак, ничек итәчәк. Бу очракта Алиянең фикере буенча нидер инде ул? Бар ашык. Иннал халал байнан ва иннал харам байнан. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Куръанда ашыктан ашаганда, мәсәлән, ва харрама риба. Всё. То есть, инде генә галим монда бүгенге көндә килеп анда җәмәгать без дөрес аңламабыз икән бит. Риба халал икән әйтә алмый. Конкретно харам булган әйберләр бар. Юл нинди генә очракта да, монда 1400 еллык, монда 1300 еллык, бүген 1000 ел үткәч, ул үзгәрмәячәк. Аның законы бер булачак. Киләчәктә булсын яки алда көннәрдә ул кешегә бар, ул инструмент тәкъдим итеп булмаячак. Ул явный тупик. Ул нинди генә акча китерсә дә ул булачак либо харам, либо ул китерәчәк бар тик убытыкка гына. Теге бу очракта шуңа күрә монда точно монда инде бүгенге көн инструментлар турында сүз барадыр, бәлки ниндидер бүтән төрле. Менә мин әйтә алам, теге, мәсәлән, спирт заводка акча салам. Бу да инвестиция бит. Һәм аның маржинальность теге прибыле, китергән файдалары 100, 200, 300%ка якын була. Ләкин, бу турыдан-туры харам. Анда точно кермибез, ниме? Кайберләре алар менә шундый классификацияга без килдек. Точно халал, шильдинг бар, халал дигән значогы бар. Всё, бу точно халал, менә всё түгел. Һәм күңел тыныч. Күңел тыныч. Икенче төр, аның пока шильдинга юк, теге халал дигән значогы юк, но бүтән признаклары буенча, бүтән сыйфатлары буенча ул халал. Теге анда кредитные пропорциясы тиешле дәрәҗәдә яки гел юк. Һәм хәләл отрасльдан килгән теге аракыдыр, теге төрле ниләрдә, теге харам әйберләр бернәрсәгә дә юк. Бу точно, бу бүтән признак сыйфатлары буенча хәләл, ләкин анда шильдинг юк покага. Вот. Без менә шушы әйберләрне әйтәбез дә клиентка, үз алдына куябыз инде. Менә шундый бар. Сиңа кайсысы күңелеңә ята. Бу монысына керсәк тә була, монысына керсәк тә була дип үзе сайлый инде. Вот. Бу инде без теге ниләр белән клиентлар белән эшләгәндә шундыйрак нигә тотабыз инде. Теге гел алдап нитеп, алдап дип инде ялгы әйтми калып, монда гунахка кергә. Үзем дә куркам кеше гунахын алырга. Менә шулай итеп әйтәбез, үзе инде сайлый инде, үзе күрә. Безнең төрле галимнәр бар. Рәсәй инде дә урыс язучылар төрле галимнәр бар. Бу финанс инде алар арасында да төрле фикерләр бар. Хәтта менә шул ук риба инде дә депозитларга ничек
ничек эш итәргә икән дигән әйбер дә бар. Чөнки без Рәсәй реалияларында яшибез һәм анда Центробанк талабы буенча анда 0,0 ничә булса да бары процент ул нитеп тора. Тамып тора анда ул ниләргә. Өстәлеп тора барыбер. Без аларны инде галимнәр мәкаләләренә карап әйтәбез, менә әгәр дә бары тамса инде бу инде теге син аны чыгара алмыйсың, теге бетерә алмыйсың, ләкин ул чыккан әйберләреңне бер җиргә син теләсәң эшләтә аласың. Яки анда кем әйтәйин, хәйрия, яки просто вот беренче Садака нияте булмыйча, садака бирү. Яки нәрсәдер эшли аласың. Мәчетләрдә бар теге шундый яшик бар. Риба яшиге дип атала. Менә шулай базарган риба яшиге, анда кешеләр үзенең шул процентка тамган акчаларын салып, бәдрәфкә төрле кирәк ярагы берне алалар инде. Менә яки шундый. Бу инде теге миллион төрле ситуациялардан бер үрнәкне китердем, әйеме? Алар төрле ниләр һәркемгә ничек менә уңайлы шулай булсын, бит монда бит гел ние теге кеше барыбер дингә якынайсын һәм дин яклаган 5-6 әйберләрнең әйберләр буенча, критерийлар буенча алга барсын. Теге шәригатьнең төп кыйммәтләре хәтерләгәнемчә бит ул дин, яшәү, жизнь, ниме? Нәфесебез, гаилә, нәсел, гыйлем, мал һәм тагы бер әйбер, ниме? 5 максат дип әйтеләләр гадәттә. 5 максат. Шул исәпләрдән карап син кешенең төгәл ниен ярдәм итәргә тырышасың. Теге менә тагы мин шундый әйберне күрәм, гел акчасы булмаган кешеләргә җиңел хөкем ясарга. Тем более анда интернеттан ачтың, теге процент запрещен, яки теге инвестиции запрещены дип кертәсең YouTube'ка или нәрсәгә, и там исламдан там төрле позициялар чыга инде. Ул менә бер статьяны укыды, всё. Иштихад алды сине. Да, и потом сиңа WhatsApp'тан җибәрә, Ленар, син там дөрес эзләве дә запрещены дип эзли. Запрещены дип түгел, аны инде кергән. Вот то есть ул инде сиңа шундый максатны, шундый максаттан чыгып әйтәйин. Безнең менә гаилә бар. Бу абзый 50 яшькә җиткән, или 60 яшькә җиткән, үзенә 30 миллион сум җыйган. Бу инде аның хәзер менә пенсиясы, тегенинсе. Юл безгә менә мөрәҗәгать итә, Ленар, менә бу акчаны ничек саклап калырга? Минем менә 3 балам бар, ни бар? Менә ничек миңа вот әйбәт итеп, матур итеп, менә моны сакларга һәм күбәйтергә, балаларыма ничек әйбәт бирергә? То есть менә син күрәсең, менә синең белән ул кеше арасында булган әңгәмәдән аларның нәселенең киләчәге тора. Теге монда бер статьяга гына карап, всё, короче, моннан чыгар шәп кенә, бу гел харам, всё, моннан әйтәбез, теге убытыкларыңны фиксируй, теге в минус чык, бу вообще абзый булмый, син вообще, короче, син булды, син мөртәт. Теге айтып әйтсәң, әгәр дә име, бу син бүтән нәселләренең зыянга китерәсең. Шуңа күрә монда бик әкрен генә әйтеп, матур гына әйтеп, хикмәт белән эш итәргә кирәк. Теге төрле факторларны нитеп, шул страхование буенча иминиятләштерү. Бик төрле фикерләр бар, төрле ниләр бар. Һәм монда да бик аккуратно гына әйтеп барырга кирәк. Беренчедән гаиләнең ниеннән ихтияҗларыннан чыгып. Үзегезнең хәзер тормыш тарихыгызга янә әйләнеп кайтсак. Казанга кире кайтуыгызга 1 ел булдымы әле сезнең? 1 ел булды. Ничек Мәскәүдән кире Казанга кайтыра булдыгыз? О, шәп. Нәрсә сезне этәрде моңа? Ничек сез спустились безнең янга? Бәлки татарлык рухыдыр. Менә дөресен әйткәндә, менә карагыз, менә спустились дигәннән, ниме? Безнең янга юксы теге бар, әйтегезчә, бар менә бу теге дөнья. И Мәскәүдә бу безнең кабул итәргә Если он рядовой, средний, топ-менеджер иде. Ничек инде булды? Менә монда күчкәч инде һәм күчер алдыннан да нәрсә дип күрәдрим. Теге Мәскәү ниндидер өст дип күрәдрим. Менә Чаллы, Казан, Мәскәү. Шундыйрак иерархия, име? Менә 99.9% кешенең шундый фикердә ул. Бу дөрес түгел. Менә бөтенесе, менә син кайда яшисең, бөтенесе менә горизонты. Чөнки Мәскәүдә дә бик әйбәт кешеләр бар, Казанда да бик әйбәт кешеләр, Чаллыда да бик әйбәт кешеләр бар, Сарманда да әйбәт кешеләр бар. Бүтән җирдә дә вот бик акыллы һәм бик динле һәм бик талантлы кешеләр бар. Шуңа күрә менә мин моны
Мәскәүдә яшәгәндә һәм Америкада сәяхәтем буенча аны менә күрдем. Төрле җирләрдә төрле кешеләр була. Шуңа күрә миңа хәзер менә гел менә горизонталь әйберләр. Казандагылар әйтәләр, менә син Мәскәүдә яшәдең дә, син аска төштең дип хәзер Казанга карый. Нишләп мин Казаныма, монда шаһидләр җиренә менә булай итеп карарга тиеш. Мондагы 10 меңләгән шаһид ихлас күңелдән динен яшәгән, динен күтәргән һәм аларның менә дугалары хәзерге көндә Татарстанның мугҗизасы булып дугалар тормышка аша менә. Бер нинди дә монда кимчелек белән тегени анда Мәскәүгә барды, хәзер монда карыйсы түгел. Менә бу гомумән теге стереотиплардан берсе. Дөрес булмаган стереотиплардан берсе, аны гел арттырырга кирәк. Мәскәүдә дә кешеләр, монда да кешеләр, всё. Мондагы даже активрак кешеләр күбеш. Ямайчан кешеләр, бәхетле кешеләр. Ну, то есть монда да тегенсе дә бар, монсы да бар дип әйтәм. Ну, шуңа күрә егетләр, кызлар, менә башыгыздан андый берне чыгыз. Теге Мәскәүгә кеше киткән икән, бу димәк, әллә кем дип, ну, андый фикердән чыгара кирәк. Менә үз үрнәгем буенча да менә шуны мин транслировать итәргә тырышам. Мәскәүдә анда яшәү кыйбатрак. Анда ничектер активрак булырга кирәктер бәлки. Ну, просто инде хотя анда просто яшәү кыйбатрак, шул гына инде. Ләкин анда синең эшләргә дә мөмкинлекләрең күбрәк. Казанга кайтып, бәлки акча эшләргә авыррак на самом деле. Монда чөнки капитал билгеле кругларда концентрацияда ята. Ул кругларга керү бер айрым бер мугҗиза. Шуңа күрә монда ни Казанда бәлки авыррактыр да күп акчаны эшләп, Мәскәүдә җиңелрәк андый ниләрне. Шуңа күрә менә егетләр, кызлар, караучылар теге Мәскәү яки анда Лондон, Нью-Йорк дип кайсы түгел. Менә син телисең икән Казанда яшәдең, телисең икән Мәскәүгә яшәдең, шул ук ниләр просто. Вот шул категориялар бөтенсе горизонталь. Шул фикерне белдерәсем килә. Икенчедән, соравыгызга килгәндә, нигә кайттым мин? Мәдинә кызым 7нче ел инде уже 6-7 яшь булганда инде без аны уйлый баштык кайсы мәктәпкә бирергә. Бездә таләпләрдән берсе иде ул халыклар арасы мәгарифне алсын һәм татар теле, татар культурасы, мәдәнияте кисеңсен. Шуңа күрә теге безнең Мәскәүдә мәктәп ясаучы, мәктәп оештыручы дусларыбыз да бар. Һәм аларның бик шактый әйбәт килеп чыга. Cambridge International School дигән әйберләр дә бар, һәм International Bachelor дигән әйберләр дә бар. Бөтенсе ниләр дә бар инде. Ну, анда теге татарлык юк. Һәм без Мәдинә бер ел буена теге Мәскәүдәге иң яхшы мәктәпләрдән берсенә йөрде. Ну, без анда ашарга пешерә арып беттек инде. Хәләлни хатын 5тә тора, ашата, итләрне ясый, көне буе ашамый анда итне, теге кайта анда. Тоже кыенрак иде әзрәк. Вот, шуларны карадык та инде. Ну, төп фикер безнең менә бәлки дөрес түгелдер дә. Ну, мин әйттем инде эталонга мин омтылмыйм, теге гел под копирку миңа карап яшәсеннәр дип инде. Минемчә, менә яшь чакта теге 5-4 яшьтән бирле хотя бы анда бер 9 яшькә хәтле, 8-9 яшькә хәтле балалар да үзләренең кеше родинасы дигән әйбер, туган ягы дигән әйбер булырга тиеш. Чөнки матушка Россия безнең ул бик зур, Аллага шөкер, ләкин мин Мәскәүдә яшәгән кешеләргә карыйм да, мин РУДНда укыдым. Теге Российский университет дружбы народов дигән. Анда төрле регионнардан кеше киләләр. Һәм аларга сорыйсың, синең кайсы яктан киләсең? Ул әйтә, менә теге, ну, белмим инде, үпкәләтәсе килми, Белгород, Липецк дигәнсе. Ну, мин аңа сорыйм, менә аралашканда, аның менә үзенең Белгородына, минем Татарстанга яки Башкортстанга булган кебек мәхәббәтем, ну, юк. Безнең, ну, нишләп кайтасы килми. Да, кайтасы килми. Ул менә Орелдан килгән, мәсәлән, мин всё Мәскәү, всё, или там Красноярскта килгән, всё. Аның максаты Мәскәү булган инде. Вот аның төп максаты Мәскәү булган башкасы, аның максаты чыгып китү булган. Чыгып китү булган, әйе. Минем Мәскәүгә чыгып китү максатым, укырга китү максатым, ул китеп кайту дигән сүз инде. Теге барыбер Татарстанга файдалы булу дигән, яки Татарстанда күбрәк халкыма, минем мөхитемә файдалы булган дигән ниятем бар иде 2002дә чыгып киткәндә. Һәм ул ниятем минем гел шунда булды. Шуңа күрә мин Мәскәүдә
татар землячестволарында оештырган идем, анда төрле эшмәкәрләр клубларында оештырган идем. Мохит булсын өчен без егетләр белән оештырдык инде аны. Шуңа күрә монда балаларыбызда кеше туган як дигән фикерне йөрәкләрендә сеңдерү дигән фикер минем бар. Ул Татарстан һәм Башкортстан дигән фикерләрне менә йөрәктә турып торсын дигән шул эшкә керсен дигән инде. Матушка Россия бар, ул безнең зур туган ягыбыз, ләкин һәркемнең үз пышмагы булырга тиеш, шишмә башы булырга тиеш. Ул шишмә башын ул үзе чистартып, үстереп, киләсе нәселләргә матуррак рәвештә тапшырырга тиеш. Менә андый фикерләр яшь чакта керәләр һәм аларны без менә Татарстанда ныграк сеңдерербез дип күрдек тә, һәм Аллаһ Тәгалә насыйп итә безгә теге монда чынлап та халкыбызның лаеклы шәхесләре белән аралашырга һәм алардан менә балаларны үрнәк итеп күрәләр. Шул ук менә Камил хәзрәт үрнәкләре, шул ук анда белмим Фат Абайгатин, боксер үзе һәм предприниматель. Менә алар белән аралашканда менә ни дәүләт сорый, авыл татармы ди. Ну башта сорыйлар инде әйтәләр. О, менә татарлар шундый нимени спортсмены ди. Менә шулай ди. Беләсезме, нинди шок булган иде. Бу ни турында хәтерләтерсез баланың нинди шок булган темага. Хәзер белдермик. Но аның бик шок булган иде бер мәлне. Ну короче, менә балалар монда килеп, без где-то 30-29 августларда килдек монда 2020-дә, име? Һәм Татарстан бәйрәменә эләктек. Монда пешән базары нәрсәкәй монда тегән иде, Мәрҗани урамында шул ни бар иде. Пешән базары. Вот. Һәм без анда шул туры килдек. Аларның Казан белән танышу шуңардан башлады. Бу бик кызык. Алар күрделәр анда Шихабетдин хәзрәт киенеп йөри, анда образлар кигән инде. Ни төрле анда кемдер шигырьләр сөйли, анда дәрдмән шигырьләр, декламация ясый, анда кемнәрдер анда йөриләр бөтенесе. Менә алар сразу шунда эләктеләр. Һәм шул ук вакытта теге 19-20 гасыр башлары һәм менә 20-21 гасырның да анда кешеләре йөриләр, менә сезнең кебек матур яшьләр, бөтенесе дә бик зур үрнәк булдылар аларга, шундый менә сразу погружение булды. Анда әйберне алар Мәскәүдә точно күрә алмаслар иде. Бу беренче ниләрдән, сәбәпләрдән берсе иде. Теге мин монда гел мәңгегә калам дигән фикер дә күз алдымда. Калмыйбыз да бит мәңгегә. Теге бәлки дә 1-2 ел яшәрбез дә, теге сеңгәне карарбыз да, бәлки дә тагы да күчеп китербез. Ансын да күз алдымда тотам. Ләкин менә теге иң кызыгы менә Мәдинә шигырьләр сөйли, теге менә аларның хәзер ниндидер перформанс куялар алар мәктәпләрендә, аңа хореограф татарча бию вазифасын куйганнар инде. Татарча бию өйрәтү вазифасын куйганнар аңа. Бу да бит инде Мәскәүдә точно андай бер булмас иде. Менә монда миңа бик әйбәт. Ай булымны җырлый ул, туган телемне җырлый. Бу миңа гел май булып ята. Шуңа күрә киндер сорар алдыннан ул җырлап бирә башта. Ерактан турыдан сорамый. Шуңа күрә шул. Шок булды дигәндә biz Тукай көненә апрельдә чыктык менә Бауман урамына, аннары киттек, күтәрелдек Тукай һәйкәле янына дәүләт белән. Һәм анда килгәчтен анда бит инде театр бар, име? Һәм шул театрдан труппа чыкты, артистлар группасы инде, име? Алар инде киенгәннәр шул 19-нчы гасыр киеме буенча, хатын кызлар матур итеп нидән, кәләпүшләрдән, абзыйлар, егетләр абзыйлар костюмнан инде кара теге безнең матур шундый костюмнардан бер аксакал анда теге менә мондый сакаллар белән, теге ниләр белән ул да чыкты, сөйләшеп торалар, нитәләр. Бер мәлне дәүләт әйтә, ул татарча русча сөйләшә инде. Әти, авын татар ди миңа теге караса. Мин карасам, теге абзый тартып тора. Нилән костюмнан кигән, Рабит Батулла кебек киенгән. И давай суырып ята. Шул вакытта авызына килеп уанчысы килде. Мин нәрсә әйтергә белмим, теге сразу җавап та бирмим, нитмим дә инде, теге дәүләт карый. А что, татарлар тартамы ди? Мин вообще, моңарчы без, тартмыйбыз, эчмибез, спорт, безне күреп ниткән һәм минем мөхитне күреп үскән
кеше Мәскәүдән килдек монда. Безнең анда бер татар дөньясына. Бер татарда безнең арабызда тартмыйдыр вообще. Булса инде 5000 татар арасыннан где-то 2-3 максимум бар иде, но и то безнең очрашканда берсе дә тартмыйдыр инде, име? Булсын ул 5 кешелек кечкенә мәҗлес, булсын ул зур 2000лек мероприятие бар. Бер тартучы бер кашан да күргән юк иде теге татар җыена барабыз дигәндә. Даже Сабантуйда анда паркларда тартырга ярамый бит инде. Вот, и аңа бик культур шок булган иде. Шунда карый да. Мин аңа тегәни, "О, смотри, нинди машина, вот Тукай дим тегелә, мен үзем уйлыйм, ничек китерә дим." Тига нәрсәкә, они алай итә ул диде. И смотрит, хаман карый да. Ну, 5 яшь малайга, и вот теге все равно что сказать, что больше дня не будет, да? Көн булмаячак дигән кебек. Вот, и ул карый да. Мин нәрсә әйтергә, ну, ярый, ничек бар дип әйтәм инде. Ну, кысганча каршы, ну, бу һәркем инде нитә инде. Үзе нитә. Кайбер татарлар просто вот шундый нигә тәэсиргә эләккәннәр, и менә шулай. Бәлки ул әйбәт кешедер дә, бер нәрсә кәйдә ни түгелдер, но вот шундый нигә ниткән инде. Әзрәк тамырларыннан өзелгән инде дим инде. Ярый инде. Его ветер уносит ты? Его гоч плантерни да сразу тамырлар не кирәк. Шунда, әгәр дә тамырлардан киселсәң, бер көнне җилдәп китер. Җил өреп китә инде ди. Мен итагы мен әйтәм, ул артист дим, алар киенәләр дим. Алар төрлечә киенергә мөмкинлек, шуңа күрә теге ничек киенгән, шулай булган. Бәлки ул да кешедә, бәлки ул гел икенче милләттән, бәлки ул вообще нидән дим. Ягъни тышкы кыяфәткә карап кешене һич теге нитәсе түгел инде. Хөкем кылырга ярамый. Әйдәгез финансларга кире кайтканда, кемдән ни сорау бар? Әйдәгез кире кайтмыйбыз. Бик тирән кирдек. Хәзер безнең вакыт буенча да монда инде 1 сәгать сөйлибез әлегә. Ләкин менә сәламәт яшәү рәвеше дидек, спорт дидек, балаларыгызны да өйрәтәсез. Сезнең үзегезнең спортка мөнәсәбәтегез, ничек кирип китүегез турында, Ironman булуыгыз хакында, гомумән профессиональ спортка мөнәсәбәтегез турында сөйләсәгезче. Ну, спорт буенча мин яратам спортны. Хәзерге көндә мин кандидат мастер спорта по триатлону. Триатлон буенча мастерлыкка кандидат. Спорт мастерлыгына кандидат мин хәзер. Бу нәрсә дигән сүз? Бу димәк, син Ironman дигән дистанцияны 10 сәгать тирәсендә уздың. Мин аны ничә чакрым, ничә километр? Һәм аңлатып үтсәгезче нәрсәләр каранда. Ironman дигән әйбер ул йөзәргә кирәк 4 километр. 4 километр тирәсендә. Аннары син киемнәреңне саласың да, яңа киемне киясың да, велосипедта барасың. Ул 180 километр барырга кирәк. Һәм аннары төшәсең дә инде велосипедтан йөгерәсең 42 километр. Тулысынча бу 226 километр булган. Ягъни теге Алабугадан Казанга кебек. Яки Зеленодольский нәрсәкә инде. Шундыйрак примерно дистанция. Яки Чаллыдан Казанга кебек. Бу велосипедта йөзәргә шул нидә кирәк инде. Шул әйберне мин 3 мәртәбә үттем. Һәм анда сиңа 16 сәгать бирәләр примерно. Мин аны 10 сәгать та 11 минутта үттем. Шуңа күрә 6 сәгать буена тагы йоклап, бәлеш ашап ятырга мөмкинлек бар иде. Һәм шуның өчен кандидат мастер спорта дигән әйберне бирделәр. Кайын чыкты бу әйбер? Инде 2008дә мин теге яшәрәк чакта бер дустым әйтте, менә мин ди, ул чаңгы шуадырым, кайтты да, ниди, син кайын кайттың? Чаңгы шуам ди. Ого, син профессиональный. Юк ди, ну син күп йөрисең. Юк, нормально гына шул нидә генә йөгерәм ди. Йо, син молодец ди менә. Юк, менә молодец, ул Ironman үткән кеше ди. Нәрсә кайсың? Вот шул дистанцияларны әйтте да, мен вообще башыма сыярлык түгел иде. Чөнки ул теге Мәскәүдән Ярославльгә кебек, Казаннан Елабуга кебек, ну зур дистанция инде барыбер. Ну ярый бу, ярый мәҗнүннән бар дөньяда дидем дә инде киттем мин ул фикердән. Ну барыбер теге ир-атларның намында сеңеп кала бит ул барыбер теге. Бу бер асмагулия теге итә алырмын микән дигән әйбер шулай итеп кирип калды ул миңа сеңеп. И аннары инде 2014тә тирәсе, то есть 6 ел үткәчтән безнең эшмәкәрләр клубы бар иде һәм безгә Александр Бричалов исемле абзый килде. Ул хәзерге көндә губернатор Удмуртии. Ул да әйтте, вот яз Ironman темасын күтәрде, бу миңа тагы кирде, тагы башка кирде. Вот, ул сөйләгәчтән,
үйге қайтқанша хатыма айтамын, мына білесің, шундай Ironman бар, нәрсе кайсың ондай. Анда жүзірге керек 4 километр. Аха. Аннары велосипедте барға керек 180 отырды. Аннары 42 километр йөгерергә кирәк дим. То есть тулысынча 220. Ой, та син бит моны эшләргә җыенмыйсың бит, димме? Яхшы беләсез. Мен әйтәм, юк, бу теге молодец. Юк, бу мин тиле түгел бит инде. Минем башка эшләрем бар дип, конечно, күлеп ниттем мен, но барыбер миңа фикеремдә, теге хыялымда опять-таки менә теге молодецлар бар дөньяда. Аларның бөтенесе әйбәт, теге акчалары бар. Алар 150 меңгә велосипед сатып алалар. Теге $2000, yani тоже 150 мең примерно анда гостиница, билет, оргвзнос тегесен дә түләй алалар. И при этом аларның бизнеслары да бар. Бу спорт белән шөгыльләнергә вакытлары да бар, оештыра алалар. Бу теге молодецлар. А пока мин офисный менеджер, должностьлар бар, ну и ладно. Ну мин, короче, киттем эшләргә дигән фикергә киттем дә, а потом мин уйладым. Нишләп әле мин алай итәм әле дим. Ну мин бит аны телим, бу бит минем хыялларымнан берсе, ну хыял була башлады бит минем тоже. Нәрсәне итә башлады. И шуннан мин үземә бу хыялым турында күп вакыт искә төшереп тордым. Искә төшереп ул килеп торды, но я в нем не признавался, что это моя мечта. То есть мин аңа үземә андый хыял булганымны ничек татарча әйткәндә, ну, не признавался просто. Теге еш кына вакытта кешеләр үзләрендә булган теге хыялларын үзләреннән куалар. Һәм вәсвәсә дип төрле дини ниләр тапсаң, статьялар тапсаң инде алар күп нитәләр тоже подтянут андый нигә инде тоже. Ну шуннар инде, если теге 150 меңлек гостиница бары тик теге шавыр өчен кирәк икән. Һәм тагы шундай аргументларында кертәләр. Шуңа күрә нитә шундый хыялымны теге уйларның пишмагына тыгып, наоборот, аны нитергә онытырга тырышканым. Һәм барыбы күрәм, молодецлар арта, һәм ну мин дә күрәм, менә икенче тагы бер кешене чакырдык, Юрий Белонощенко иде ул. Ул вакытта аның управляющий Уралсиба булган иде, һәм 250 Baby Club филиалы бар иде аның. Именно Baby Clublар дигән балалар не бар, сеткасы. Монда Казанда 2 бер бар, алар бөтен Рәсәй СНГ буенча. Һәм аны чакырдым безнең деловой клубка. Ул да сөйли, һәм мин күрдем дә, миңа 29 яшь иде, аңа 42 яшь иде, һәм ул зур ширкәтнең җитәкчесе, аннары үз бизнесы бар, аннары 4-5 баласы бар, һәм ул Ironman. Ничек ул нитә? Мин уйлыйм, мин кем? Как бы мин нишләдем? То есть аннары исәпләдем дә, минем где-то 13 ел бар, значит, шул вакытка хәтле миңа менә шушы пунктлардан примерно менә ориентир буларак эшләргә кирәк. И эшлим дип уйладым да инде, а потом тагы өйгә кайттым да, иске дуслар янына кайттым да, юк. 200 меңгә ни алырга? Арендаларга. Нидәгә, тегесе алырга, велосипед алырга, аннары теге шабып йөрергә, киемне алырга, анда тагы амуницияләрне, ниләрне алырга. Юк. Мин лучше садака бирәм дә, татарлар белән чәй эчеп утырам. Дип уйладым. Да, бәлешеп. Но барыбер бу фикер нитә бит инде. Барыбер безелди башлады. И потом эштән ниндидер стресс булган иде, анда безнең акция сатып ала идек. Мин анда теге юрист формасында нитәдерим, тегеләр әйтәләр, акциянең бәясе $20 миллион иде. Быслар әйтәләр, җибәрдек дип, җибәрделәр, ярый, и сразу миңа яза башлар, все акцияларны безгә яздыр дип, мин яздырдым инде. Сәгать көнгә 4, алар иртән акча җибәрделәр, мин акцияларны яздырдым, акча безгә килмәде. Миңардан шеф бүтән сүз сорый, акча кайда? Ни кайда, нәрсәгә кайда? Мин аңа PDF, теге подтверждение платежкины күрсәтәм, менә җибәрделәр. Распечатай и засунь себе, дип әйтәләр булар. Денег на счете нет. И ну стресс, шуңа менә моннан әкренләп нитә башлады инде теге. Ул вакытта агара башлады чәчләр. Өйгә кайттым да инде хатынга әйтәм, хатын минем теге
Абибас кроссовкалары қайда? Мен олар пикниктағы отны нетер үшін, сөндіру үшін алған едім просто так қана. Андан индендер тігі брезентовый спортивный штаны бар еді. Шуның тұттым да жүгірдім. Инде болған енді. Инде күш бар, шуны жүгірдім енді. Қойтсам, қатын сұрай, нешік қарлар дей. Айтым, нормально дей. Точно айбет мені? Әйе. Анларым әзірек іштім да енді соны. Нешік бұлай өзіңнің хистәсін дей. Нормально айтам. Ертен сұрай, опять, қалың нешік, аяқларың нешік дей. Да айбет мен, не сұрайсың? Сен кеше қойтқашын, вообще гіл, ем яшыл едіңі дей. То есть мен, күш келген, неткен, ауыр болған енді көрәсің. $1 миллион кәдік. Вот шул стрессларны, шул плюс бүтін стресслар жиылған енді. Аллаға шүкір, ертен ақша, ертенге яқта келді. Яшілік. Яннары мен ойладым да. Демек, міне стресс болған шақта мен жүгіре алам. Неге мен стресс күтірге тиіш? Неге өз қиялымны тұрмышқа ашырғыр үшін, неге мен стресс күтірге тиіш? Мен что, дурак мұны? То есть бұл бетінде табиғи нормальный рәуі. То есть бұл табиғи. Нәрселер үшін тігі ашар үшін ашылыпны көткен көбегін тігі. Сіз айтасыз бітеймі, сізді оқыдым бұға, яқшы фикір шындай. Сеңа тұрмыш ауырлықлар сыналар жібергенше өз-өзіңді сана деп. Бұл менің шул принциптан шығайын. То есть тұрмыш сеңа қиынлықлар жіберір алдынан, сен өзің сеңа нешік керек, шондай челленджлай. Комфорттан шығып. Бұл спортқа келген дейіне де бар бітандай нәрсе. Сені оғытай бар бір динге кетіреді. Түрлі ауырулар, андай юғалтулар аша келгенше, исен, сәлемет, бәқітлі шақта өзің келіп қалды. Мына нақшыл ойында, сенің уақытың болғанда, уақытың қадірін біл, сәлеметлің болғанда, сәлеметлің қадірін біл, ақшан болғанда, ақшан қадірін біл. Хам тағыны күшлі мұсылман, күшсіз мұсылманнан қайырдарақ, ексінде де қайыр болса да, емі? Нашол фикір менің 8-ші кластан берді кіріп қалған еді, һәм мен кіл шуңа көре физкультура яғын қаридырым. Һәм мұнда спортқа тағы давам еткенде енді, мен жүгірдім де енді, оннары тағы ойладым. Яры, әгер де мен 2 атна бойына, хотя бы атнаға 3 мәртәбе жүгірем екен, демек мен өзіме мұндай бір плюшка аламын. Телефон тұтқыш деген әйбер аламын. Ол 500 сум тұрадыр енді, примерно. Мен сразу бір ящик аладырым. Но көп кенә вақытта кешеләр шундай хатаға әләгәләр. Олар спорт белән шөгыльләнә башлагач, сразу ящиклап кроссовки алалар, кием алалар, тегенсен, монсын алалар, селфилар ясыйлар. Но монда мен икенчедән чыга башладым. Син башта йөгер, аннары киемнәрне әкренләп ал. Кроссовкаң бармы теге? Бар, примерно, барыбер нормально инде. Йөгер, аннары теге әзрәк тагы йөгердең, тагы сиңа үз-үзеңә приз ал. Шулай итеп әкренләп теге безнең хадис принцибынан чыгып, эшнең хәерлесе әз булса да дәвамлы булганы, име? Татарлар әйтмешли, тама-тама күл булган. Шуңа күрә үз күлемне шулай итеп булырга булдым. Йөгерә башладым. Һәм миңа бер стимуллардан берсе ул селфилар ясау иде. Теге мен жүгіргенде, жүгірем, инде легкилар бүтін, буынларым бүтін, оннан шығарлық бар, жүгіресің. Все, әгер де қазір жүгірем екен, мен мотор етіріп, бірәр селфи ясым да yazып қоям. Сделал, тегенсін, мұнсын. И болсын ол, дерзко болсын, әдәпсіз деп санасынар, мен барып ясым. Қазіргі 14-ші елінің фотолары қарасам, вообще, конечно. Спорттансың ясаған фото, бүтін нейлер. Өзің кирләп біткенсің, мұнда нейлер бұлайтып тұра бітінісі. Барып, алар эмоцияда ясаған әйбір. Алар мені өзімі алға әтірә тұрған әйбірлер еді. Ең қызығы шул әйбірге қарап, башқалар да мені қарап, 200 ләпті кіші жүгіре башлады. Енді 2-ші жылға біз жүгірушілер клубын ұйыштырдық. 3 ел ішінде шул 50 кіші триатлет болды. Шуларның 15-ші Ironman-ның үтті енді. Бұл жүгірушілер клубы Кабанран ма? Yok mu? Yok. Кабанран проекті турында да ишеттім анса нәрсе. Кабанран и мында қойтқашын мына қарасам, Кабан не битінде? Кабан көлі? Мотор жер, Кабан көлі. Мен барып жүгірем. Қарадым, саяхатлардың ең яқшы формасынан бірісі ол жүгіру. Башқа шәһәрләргә келгәндә мен жүгірем и бүтін үйләрне қарайым инде. Монда да Казанга шыға башладым. Шулай итеп беренче көннәрдә карасам, менә Кабан бар икән, мотор икән һәм ул иң кызыгы ул 4,2 километр. Бу нәрсә дигән сүз. Димәк, бу 5 Кабанны ясасаң, бу ярты марафон булачак, полумарафон. 21 километр булачак. 5 тапкыр әйләнсәң Кабанны. Һәм уйладым, менә дуслар минем
Мәскәүдән киләләр, башка җирләрдән киләләр, күбесе спортсмен, алар белән әйдә без Казанны карыйк дигән исәптән чыгып инде, әйдә менә Кабанны күрсәтәм сиңа, шунда йөгерәбез, шунда сөйләшәбез дигән фикергә чыктык та инде менә бу Кабанран Кабан тирәләй йөгерү культурасы һәм безнең старт ноктасы Шихабетдин хәзрәт янында бу безнең мәдәниятебезгә Казанның иң билгеле җирләрдән берсенә игътибар җәлеп итү һәм туристлар алла бирсә дә күбрәк килеп, шул Кабанранны йөгереп китү, йөгерүче туристлар, әгәр дә син Казанда Кабанран ясамагансың икән, димәк син Казанны күрмәгәнсең дигән фикергә кертү. Һәм старт урыны ул яки Шүрәле тирәсе, яки шул Шихаб хәзрәт һәйкәле янында нитү. Чөнки анда кешеләр киләләр дә, бөтен смирас бу кемсең ди. Мен әйтәм, бу менә шундый зур кеше, менә бөтен комплексларында Шихабетдин Мәрҗани мәчетләре тирәсе, менә шул кеше инициативасы белән ясалган әйберләр, менә бөтенесе бер кеше, бер шәхес ничек менә тәэсир итә ала бөтен шәһәргә. Менә шушы кеше янында без башлыйбыз һәм ул кеше янында без туктыйбыз. Менә шулай итеп, менә Казанда йөгерү культурасын менә именно безнең мәдәниятебезнең һәм безнең туристик әйберләргә игътибар җәлеп итү усулы буларак да кабул итәм. Бу бит профессиональ спорт дигән сүз. Караш сезне аңа нинди кирәк? Ягъни бу көндә, мәсәлән, стадионнар җыеп, 10 кешенең футбол уйнаганын 100 мең кеше карый. Дөнья буенча караганда 7 миллиард кеше 10 кешенең футбол уйнаган карый. Бу кешенең бер караганда аны карап кына ул үзенең бит физик ягын яхшылатмый. Ул бәлки бик яхшы алдап киткәндер туп белән, ул бар, аны кабатламаса, нитмәсә, ул үзендә бер нинди дә сәламәтлек ягыннан үзен яхшыртмый. Дин ягыннан караганда бәлки бу нирәктәдер инде, син карап утырып кына, кешенең ашаганын карап утырып кына тук булмыйсың. Димәк, монда ниндидер мәгънәсезлек тә бар. Сезнең менә профессиональ шундый спортка караш ниндирәк? Без сезне буларак профессиональ спортчыга кертмибез, шуңа күрә аларга караш ничегрәк? Мин үзем менә үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, Ironman-га кермәү сәбәбем, узак бу хыялымны еракка ыргыту сәбәбем да шул иде. Йөгерү урынына мин лучше эшлим, яки анда берәр җирдә лекция бирәм, яки берәр җирдә анда кеше белән сөйләшәм, яки анда детдомга барып әйберләр таратам дигән фикер иде, име? Һәм шуңа күрә вакытымны исраф итмим дигән фикердән чыгып бу эшне эшләми идем узак вакытта. Һәм бу чиракта белдерәм, Сез үзегез катнашасыз. Бу чиракта, мәсәлән, бар бит шундай бер, профессиональ спорт, аны кемдер карый. Читтән күзәтү турында. Менә аңладым, менә чөнки менә үземә дә күп вакытта нигә өчен акча әрәм итәсең анда дигән иде. Мин монда нәрсәдән чыктым? Менә җавап әйтеп бетерәм инде, чөнки бәлки караучылар арасында да ни бардыр, кем менә әйтер анда лучше бу акчаны ихтияҗы булган кешеләргә бирсәң иде. Чөнки Ironman-га киткән акча ул 2 миллионнан точно күбрәк. 3 ел эчендә бәлки дә күбрәктер дә. Мин үземә нинди дип җавап биргәнем? Беренчедән күбрәк акча эшләргә кирәк. Бу миңа турыдан-туры стимул. Просто күбрәк акылыңны кулланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә биргән акылыңны кулланырга кирәк, булган элемтәләреңне кулланырга кирәк. Бу бер. Икенчедән, бу чынлап та турыдан-туры дәгъват ысулы. Ягъни әмри бил маруф нәһи анил мункар, яхшылыкка чакыру һәм начарлыктан тыю. Син менә балаларың булганда, син аңа әгәр дә спорт белән шөгыльләнергә кирәк, улым, спорт белән шөгыльләнергә кирәк, кызым, дип кенә утырсаң, нәрсә була? Алар нәрсә кабул итәләр? Кайчан шөгыльләнә башлыйсың дип сорыйлар. Алар алай дип та сорарга мөмкин, алар просто син кылган гамәлеңне кабул итәләр дә, шуны кабатлыйлар. Тоже сиңардан сорыйлар. Әти спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Спорт белән шуны дәвам итәләр просто. Менә мин йөгергәндә сәгать 4-тә китәм, 5-тә кайтам, иртәнге инде без иртәнге ашка утырганда мин инде уже 50-150 километр велосипедта йөргән булам. Якшәмбе көннәре 4-тә чыгадырым, 9-да инде кайтадырым, 150 километр велосипедта үткән килеш, алар уяналар. Минем инде онда пост бар Facebook'та, алар карыйлар һәм аларга мин төп үрнәк блогер, әллә кемнәр түгел. Мин аларга турыдан-туры тәэсир итәм.
теге аралар барыбер карыйлар ул әйберне. Хатын лайк куйган булак баталарга күрсәткән була уже. Все, мин инде уже. Һәм алар янына кайтам да, алар мин дәгъвачы булам. Ягъни дәгъвачы түгел, дәгъват итүче. Шул әйбердән чыгып, мин аларга үрнәк беренчедән, хатыным спорт белән шөгыльләнә башлады. Туганнарым якынайды, чөнки алар менә Ленар, без сиңа җан атабыз, давай, туганнар берләште. Берничә клуб эчендә ухувет хисе артты, ягъни дуслык хисе артты, име? Шуңа күрә менә аларның миңа каравы начар тәэсирме, юкмы аларга? Юк. Менә алар миңа карап, алар бит инде менә син сорауга килгәндә, име? Алар миңа карап йөгерә башладылар күбесе. Балаларны триатлонга яки башка спортка бирделәр. Үзләре йөгерә башладылар. Һәм безнең шундый проблема чыкты 1 елдан соң. Теге мин клубны оештыргач, хатыннар минем хатынга нитә башладылар. Теге безнең иребез хәзер подтянутый, пресс биклары чыга башлады. Бу ни ничек менә бәлеш ашап ниткән, име? Бераз борчыла башладылар. Борчыла башлады. Хатыннар да нитә башлады. Аннары хатыннар да үзләренчә йөгерә башлады, нитә башладылар, шөгыльләнә башлар. Бу чынлап та бу менә безнең җәмәгатебез өчен Мәскәүдә шундый бер феномен булды. Тиң булырга да кирәк бит әле. Әлбәттә тиң булырга кирәк. Чөнки без анда, профессиональ тренерларны алып, нитәбез, йөгерәбез, бергәләшеп те Казанга 2 автобус кеше мин китердем. Монда Iron Star дигән гонка булган иде. 80 кеше килделәр, без алар белән мәчләрне карадык, Свияжскига бардык, бөтен илләрне карадык. 2015-дәме, 16-дәме килделәр. Менә Казанга бөтенесе менә бик яратып. Һәм анда гади кешеләр түгел, анда Сколководан, федераль бизнес хуҗалары шулар килделәр. Һәм әни килде, үз әбиләр командасын җыеп, Башкортстаннан анда үзенең классташларын җыеп, ниләрен җыеп, алар бөтенесе безнең өчен җан аталар, плакатлар җыеп, анда теге Ленар, анда там синергия тим, алга тегеләй булай дип. Бу чынлап та бик шундый кызыклы күренеш иде. Шуңа күрә профессиональ спорт кирәкме? Бу минем теге любитель спорта инде барыбер. Любитель чуть повыше, әзрәк югары дәрәҗәдә. Профессиональ спортларга караганда, монда инде һәр үрнәк теге айрым каралырга тиеш, ләкин гомумән алганда мин андый чаралар булуына ризамын дип карыйм. Монда барыбер һәр тамашачы үзе карарга тиеш, ничек ул әйберне итәргә куллана. Тегел генә карап утырырга мөмкин. Бу потребитель контенты дип аталат. Контентны алучы гына. Ләкин син икенче яктан син аны карап, менә шулай да була икән, илһамланып, үз-үзеңнән эшлисең дә и үзгәрәсең. Һәм шунда омтыласың. Шул ук миллионлаган контрактлар алырга, шулай ук нитергә, уйнарга һәм хәйрия бирергә, яки гаиләңне анда яхшы дәрәҗәдә торырга, яки анда мәктәпләр төзергә. Минемчә, бу әйбер булып торсын, менә бу бөтен менә кеше бу карарга гына яки спорт белән шөгыльләнергә инде бу икенче мәсьәлә, һәм һәр кем үзенә үз җавабын үзе бирсен. Миңа караганда, мин футбол матчын тулыдан туры караганым бар микән, юк микән? Бар, 2 мәртәбә мин карадым. Теге Рәсәйдә дөнья чемпионаты булганда, теге билетларны да алу кыен иде. Һәм мин аларны Аллага шөкер алдым да, менә Казанда кайтып, Питерда барып та, Мәскәүдә дә барып караган идек без ул матчларны. Һәм без анда барганда тоже ничек кулландык без аны. Без яки дусларым белән, яки племяннигым белән инде бардык та, без аңа ул Сорманнан Мәскәүгә килде, Лужникида барды, карады, күрде менә шушы илдән килгән төрле командалар, аларның җан атарлары белән. Без анда хәтта челлендж оештырган, күпме команда белән син фотога төшәсең. Нинди илләрдән бирде. Уйлап карагыз, Сорман Әлмәт малае килеп анда төрле ЮАР командасы, Америка командасы, Франция командасы белән, бразилецлар белән фотога төшә. Аның вообще башын иткән иде. Менә без анда тамашачы идек, карадык, караучы идек. Ләкин монда минемчә төп фикер, син үз гамәлеңә нәрсә кертәсең. Әгәр дә ниятең хәерле булса, син любой ситуациядан мәнфәгать белән чыгасың. Һәм Аллаһ ризалыгы белән чыга аласың. Любой ситуациядан. Шуңа күрә монда минем төп нием һәр
ғәмәлегездә ниятегезне дөрес итеп юнәлтерегез. Любой ситуациядан файдалы була, файда чыга аласыз. Тапшырыз дин турында дип аталгач, теге дин турында сорамакчы идем бәйләп. Дин турында ният хәерлесе, иң ниятең. Мөселман булу спортка һәм финансист булуга ничек йогынты ясый? Минем авырлыклар барлыкка киләмен, яки киресенчә җиңеллекләр. Яки вообще бөтенләй теге дин ул аерым, финанслар һәм спорт ул аерыммы? Юк, ислам диненә караганда бу бит тормышны яшәү инструкциясы. Һәм монда аерым, монсы аерым түгел. Гомумән байлык белән иман. Иң шәп сочетание. Хәзрәти Ханифаны карагыз, ике канатлы имам дип әйтәләр. Нигә? Чөнки ул хәзерге вакытта да, үз вакытында да, хәзерге вакытта да иң төп галимнәрнең берсе, име? Ханафи мәзһәбенең нигез салучысы. Аның бер сүзе, бер эше бөтен мөселман диненә, дөньясына тәэсир иткән. Бик күренекле галим. Икенче яктан ул бик яхшы сәүдәгәр булган. Ягъни бик зур караваннар җибәргән. Ул караваннар нәрсәгә? Ул шул инвестиция, ул бер кешене алган. Син менә караванның башлыгы буласың, син security head буласың, security башлыгы буласың. Син шул ефәк өчен җавап бирәсең, син менә тегенсе өчен, син безне кабул итә торган буласың тегендә. Менә ул бөтен караванны җыеп, оештырып, бу беренче як. Икенче яктан шул шәһәрдә булган бай кешеләрнең акчаларын җыеп, әйдәгез, менә мин анда караван җыям. Бу елны ефәк мәсәлән бик уңышлы булачак. Һәрбер динарыгызга сез 3 динар кабул алачаксыз. Сез минем белән мен юкмы? 1 динарны мин үземә алам. 1 динарны караванчыларга бирәм, 1 динар сезгә кирәк. Сез минем белән барасызмы, юкмы дип. То есть ул алар белән дә сөйләшә алган. Шул инвестицияларны караванга җибәргән, теге барган, кайткан, X3 ясап дип әйтмәнчә, X3, то есть 3 мәртәбә арттырып, име? Яки күбрәк тә. Һәм ул бөтен керемнәрне бирәсе кешегә тараткан, үзенә алган, зәкят биргән, һәм шул исәптән чыгып, үзе бер кемгә дә мохтаҗ булмаган, язган да ниткән. Менә ул бер Хәзрәти Абдурахман бин Ауф мөхаҗирләрдән берсе, име? Мәккәдән килгәчен, Мәдинәгә килгәчен, ул гел малларын алар нидә калдырган булганнар, име? Мәккәдә калдырган булганнар. Килгәндә аны монда ансарлар кабул итүчеләр әйткәннәр, ансар Абдурахман, мин сине яратам, әйдә, менә теләсәң, менә бөтен әйберне яртысын ал. Аллаһ риза булсын, син миңа базар кайда икәнен күрсәт, һәм миңа бер җеп бир, мин малларны нитим бәйләргә. Иң бай кеше. Берничә нидән соң озак вакыт үтми ул иң бай кешеләрдән берсе булган һәм иң зур терәк булган Пәйгамбәр Әфәндимезнең инициативаларга. Аннары Хәзрәти Өмәр, Хәзрәти Усман, алар бөтенесе бик бай кешеләр булганнар. Искиткеч бай кешеләр булганнар. Бүгенге көннәрдә дә, мәсәлән, карагыз, менә Мөхәммәдия мәдрәсәсен оештыручы, име? Бүгенге көннәрдә безнең ата-бабаларыбыздан. Аннары Хәзрәт нидән Ишбубыйлар, аннары Ырымбурда Хөсәйнияләр, Уфадагылар, апанаевлар, алар бит бөтенесе дә бай кешеләр. Минемчә, бай, начар кеше дигән фикерне бу махсус рәвештә кертелгән әйбер. Беләсез инде, бу инде безнең теге 70 еллык нинең нәселе, име? Бай икән димәк урлаган, бай икән якталаган, бай икән димәк, ул безнеке түгел. Югыйсә син бай булганда, бу нәрсәгә димәк син ширкәт сахибы, хуҗасы, һәм ширкәт нәрсәгә ул кешеләр. Менә безнең бүгенге көндә 100дән артык кеше. Менә ЛВМ мин нигез салган нидә ширкәттә 100дән артык кеше. Һәрберсенең ниндидер башында нәрсәдер бар. Һәр кемгә нәрсәдер кирәк. Һәр кемнең нәрсәдер, ниндидер ихтияҗы бар, ниндидер омтылышлары бар. Монсына начар әйтсәң, булай әйтә, монсына начар әйтсәң, яхшы әйтсәң, булай әйтә, тегесе үпкәли, син моңа ныграк яратасың дип. Һәрберсенә акча, һәрберсенең гаиләсе бар, һәрберсенә ни кирәк? Тәэмин итер өчен уйларга кирәк, аларга клиентлар итәргә кирәк, нәрсәләр тәэмин итәргә кирәк. Менә һәм бу минем өстемдәге бурыч. Менә шуңа күрә, ягъни нәрсә әйтәм, байлар, алар бөтенесе кешеләрне оештыра белүче һәм кешеләргә менә син ничек акча эшли аласың дигән юлны күрсәтә белүче кешеләр.
опять-таки теге нәрсәдән башладык, акча турында сөйләш турында. Менә миңа килә берәрсе, Ленар, менә мин күбрәк акча алырга телим дим, тели дип әйтә инде. Бу сотрудникмы яки башка кеше, ярый, син хәзер ничә сум аласың? 30 мең, күпме алырга телисең? 100 мең. Хорошо. Менә син 100 мең алыр өчен, менә шундый эшләрне эшлә дип әйтәм. Менә әгәр дә син 30-дан хотя бы 70-кә мендерә алсаң, димәк мин күрәм, что син в принципе синең теләгең бар, сәләтең бар. Тагы да 30 меңлеккә мин сиңа тагы эш бирәчәкмен. Вот әгәр дә син мин әйткән әйберләрне уже эшләсәң, менә шундый мөмкинлекләрне минем өчен түгел, ул просто ул мөмкинлекләрне тормышка ашырсаң, димәк мин күрәм, что син, теге просто, димәк мотивацияң бар. Шул 70-кә мең дисәң, 30-лыгын мин тагы сиңа эш бирәчәкмен, син тагы аны эшләячәксең. Синең навыкларың, сәләтләрең артачак һәм акчаң да артачак. Менә шул, монда начармы? Кая монда начар әйбер? Юк. Шуңа күрә байлар ул, просто менә кемдер җырлар әйбәт җырлый, кемдер әйбәт рәсем төшерә, кемдер просто әйбәт шутлый һәм кешеләрне мөмкинлекләрне күреп берләштерә ала. Шуңардан акча килә. Мин начар рәсем төшерәм, кемдер әйбәт рәсем төшерә. Вот һәр кемгә үз сәләте дип әйтәм, әйме? Кемдер ул бер рәсемне сата да, мин 10 ел буена эшләгәнне ул бер рәсемне сатып акча эшләйм, диме? Аның шул сәләте бар. Менә шул исәптән чыгып, теге байлар начармы или ничегрәк сорау булды әле. Юк, байлык һәм иман. Байлык, байлык һәм иман, менә нигә киттек? Байлык, менә сәләт, вот анда сахабалар вакытында сәләтле кешеләр булган, сәүдәгәрләр булган. Ислам динен кабул итеп алар байрак булдымы? Яки кара, монда ислам дине яңаты ясамыймы кешенең сәләтенә, кешенең. Шул Абу Ханифа ул бит зур галим булган, димәк, белгән, фикхны белгән, именно ничегрәк булырга тиеш сәүдә, нинди яхшы юллар, нинди харам юллар, нинди халал юллар. Бөтенесе белеп эшләткән дип әйтик инде. Әйе, һәм менә дин һәм байлык, иман һәм байлык, алар бер-берсенә туры килә. Минем бер-берсе белән рәттән киләләр минемчә. Шәхсән минем историягә караганда, мәсәлән, минем 8-нче класстан бирле миңа бик нык хадис шады, көчле мөселман, көчсез мөселманнан хәерлерәк. Диндә булсын, экономикада булсын, сәясәттә булсын, һәм гомумән бөтен өлкәләрдә көчлерәк булган мөселман ул хәерлерәк. Шуңардан чыгып мин отжиматься итә башладым, пресс качать итә башладым. Һәм гыйлем һәм үземнең ораторлык сәләтләрен килештерә башладым, һәм акча эшләү сәләтләрен дә килештерә башладым. Шул исәптән чыгып. Менә кешеләргә дәват кылганда, ислам динен чакырганда әйтәсең, менә бу ярамый, маса халал, маса харам дип бүлгәли башлыйсың, кеше әйтә, мин бу өлкәдә күбрәк акча эшли алам ди. Теге явный харамга кермәк, теге аракы мәсьәләсе анда башка шундый хәмер мәсьәләләр, мәсәлән, инвестиция өлкәсендә. Күп минем танышларым акциялар алганда, алар карап тормыйлар. Алар просто алар теге журналисты бар, аларны акциялар алта, теге карый ел буена. Баксаң ул харам килеп чыга. Халалларын сайлый башласаң, алар бик әз. Минемчә зур күп алар, монда күп түгел. Эш битендә аз күптә түгел, бәрәкәте буламы? Аллаһ Тәгаләдән бит инде ул билгеләбезгә. Монда беләсеңме, кешеләр килми дингә, ташлыслар килми, куркып. Соң минемчә монда әйтергә кирәк. Менә монда бәрәкәне тотып булмый бит карап. Иманны тотып карап булмый. Акчаны тотып карап була менә бүген һәм хәзер. Иманның файдасы бәрәкәт буламы? Юк, иманны булып, шундый гына дәрәҗә булса, нәрсә бирергә дигән. Шуннан бар бит, мәсәлән, шул ук авылларны гына алсак та, күп җирлектә бар кибетләр һәм имамнар кирәк әйтсәләр дә, теге менә аракы сатмагыз дип 80% прибыль алалар. Татар авыллары бит алар. Бар авыллары белән аракы сатудан бөтенләй ваз кичкәннәре. Бик матур яшиләр. Бизнеслар бар булда. Тегән Юризань авылы, тегән иләр. Әле монда гына да. Менә ике шатналык кенә Мәскәүдә булып кайттык, бер таксист белән, ул таксист мөселман булып чыкты. Бик озак юл без бардык дигәндәй, ул сөйләп барды. Ни кемгә генә кафе ачса да, сорыйм ди. Бу сине халалмы, харам түгелме? Халалмы, хараммы? Хәтта ки обычный шаурмичныйлар ди. Теге ите харам инде дип әйтәләр. Минем бер сүзем, эшең үссен өчен алыштыр итеңне. Халал яса, борчылма, киләчәкләр. Менә кемнән иңгер тыңладылар, алар үсеп киттеләр ди. Кеше курка ди, менә халал ясармын да, минем бөтен клиентларым юкка чыгар. Һәм всё, мин убытыкта булырмын.
гөр менә кемнәр тыңлады, алар гөр тәвәккәл кылалар Аллаһ Тәгаләгә һәм үсеп киттеләр. Менә шул яктан шыгып әйтә Илшат та минемчә. Бик әйбәт фикер, бу фикерне мин инде күптән ишетәм. Чакыру, дингә чакыру һәм үз артыңнан алып бару ысулы бар. Еш кына вакытта кешеләр башка кешенең хатасына күбрәк игътибар итәләр, күрсәтәләр. Мин ул ысулдан шәхсән ерак торырга тырышам һәм кешеләргә хәләл булган альтернативаны күрсәтергә тырышам. Күбрәк менә теге әгәр дә менә кара, давай син белән исәплик, менә булай итеп, менә бу җиргә керсәң, сиңа күбрәк акча киләчәк. То есть, башта сорыйсың, сиңа нәрсә кирәк? Акча кирәк. Ярый, хорошо. Монда син хәзер күпме акча аласың? Әйтәм, опять-таки 30 мең ди. Ярый, хорошо. Әйдә исәплик, менә шушы әйбер аша күбрәк нәрсә әйтә алабыз дип. Ярый. Менә шул вакытта ул күрә һәм артымнан бара. Әгәр дә мин аңа генә менә бу әйбер ярамый, тегесе әйбер ярамый, монсы әйбер ярамый дип әйтәм икән, бу ни үзең син аңа үрнәк түгелсең, ни альтернатива да әйтә алмыйсың. Әгәр дә синең альтернативаң ул синең телеңдә генә булса, ләкин теге син аны тормышка ашырмаган булсаң, то тоже ул үрнәк бармый. Теге мин особенно менә безнең өлкәдә инде күп кенә кешеләр әйтәләр, менә монсы харам, монсы ярамый, монсы ярамый. Син зур капиталлар булганда, чынлап та зур капиталлар булганда, тем более син алар турында карар биргәндә, зур акча ул бик күп тормыш сферасына тәэсир итә. Һәм анда барбыр ниндидер җирдә барбыр әзрәк теге шөбһәле яки харамга якын әйбер була, тем более менә бүгенге экономикада. Чөнки алар бөтенесе менә бер рәттән. Менә мин бер үзем тыныч кына утырганда, менә мин монда контроль астында, мин монда аракыны кертмим, нитмим, вот мин менә монда. Әгәр дә синең монда бик зур сфераң булганда, анда барыбер ниндидер процент керергә мөмкин. Шуңа күрә теге ислам галимнәре дә әйтәләр, теге анда допустимый процент харамы тоже. Бер өлеше дагы бар инде. Ләкин инде әлбәттә инде, ниятебез безнең аны алырга, чыгарырга һәм чиста булырга. Вот шул исәптән чыгып, нияттән чыгып инде эш итәбез. Вот. И кем тормышка теге байлыкка омтыла икән, андый кешеләрдән, бигрәк тә менә Казанда. Байлыкка омтылган мөселманнар, татарлар күп. Мин аның ул байлыкка омтылганда аның хаталы ягына игътибарны күп җәлеп итмим. Гомумән аның бай булу нияте бу уже бер нигъмәт, Чөнки мал ул төп ценностьлардан берсе, Теге мал, дин һәм гаилә дигәндә, менә төп ценностьларның берсенә ул омтыла, байырга тели. Мин аның шул яктан ныграк ярдәм итәргә тырышам һәм үземнең тәҗрибәмнән чыгып, инде әйтәм, менә бу яктан хәләл нитсәң хәерле була инде. Тегесе күп теге нигә әйтмим инде, упор ясамыйм аның, теге син вообще мөртәт, син тегесе монсы дип инде тегән итеп. Һәм ул минем үрнәккә карап, теге 1 ай, 2 ай, 3 ай, 4 айдан яки 1 елдан кимдер килми инде, барыбер ул күреп тора, что икенче үрнәк бар. Мин үземне опять-таки теге идеаль әйбер әйтмим. Безнең барыбер шөбһәле булган әйберләр, инструментлар арасында да кирип чыга безнең. Номиналарны тоже клиентларга кемгә, аларны әйтмим. Әгәр сиңа хәләл кирәк, вот сиңа точно хәләл булачак дип әйтәм. То есть, үземдә кайбер чакта барыбер шундый әйберләр килеп чыга, монысын инде, дөрес кенә әйткәндә, мин үземне фәрештә әйтеп әйтмим. Но әгәр дә кеше байлыкка нигә омтыла икән, мин аны барыбер җитәкләп, теге яхшы үрнәк булырга, ничек дөрес һәм бай булу үрнәкләрен күрсәтергә тырышам, хәләл даирәдә. Кемдер мәсәлән байлыкка омтыла, ләкин байлыкның шул нияте бар, то есть. Теге бай булу үзе ният булып тора алмыйдыр ул, бәлки, чөнки мәсәлән бай буласы килә ни өчен? Чөнки закат бирәсе килә. Бай буласы кеше хаҗга барасы килә дә, чөнки син мәсәлән аена 30 мең акча алып кына беренчектә бәлки теге хаҗга барып та җитә алмасын, чөнки авылда мәсәлән 12-13 мең кеше зарплата ала, 6 меңе шуның түләүгә җибәрә, газ, ут, әле кайбер җирдә хәтта судагын 10 меңгә якын. Исән калды 2-3 мең акча, ипи алырга акча кирәк. Ничек бу кеше теге, әлбәттә бәлки менә
сезнең кебек киңәшчеләргә яна барып, үзенең хәлен яхшырта алыр, чөнки аның да бит бәлки барасы килер хаҗага. Аның да мәсәлән садака бирәсе килә, тагын нәрсә. Ну, ягъни бер яктан киңәшче алып баручы кеше кирәк. Бу очракта сезнең теге бармы әле ният хәләл сертификация турында уйлау? Хәләл сертификация безгә хәләл сертификат алымы или ничек? Әйе. Ну, типа, что уже шул бер мөселман, который ала 30 мең генә акча, ләкин менә хаҗга барасы килә. Кая барырга белми. Карый интернеттан хәләл менә киңәшчеләр дип ишчаганда Ленар Рахманов хәләл ни теге. Мусульман рекомендует анда. Әйткәнемчә, безнең менә әгәр дә клиентның турыдан-туры запросы безгә хәләл булсын өчен, ну хәләл только хәләл вот дип әйтсәң, без инде әлбәттә, ну әйткәнемчә инде сорыйбыз хәләл синең күзеңдә нәрсәгә дип. Һәм икенчедән аңа ике вариант тәкъдим итәбез. Менә хәләл бар, шильдинг хәләл дип язылган прямо инструментлар. Икенчесе шильдинг теге значок хәләл юк, но алар по факту хәләл дигән әйберне без аңа тәкъдим итәбез. И ну безнең андый бик күп клиентлар бар бүгенге көндә, Аллага шөкер, һәм алар да риза. Алар да аларның мәсьәләләрен без шиша алганымызга да бик ризабыз. Вот ул хәләл сертификация дигән әйбер монда әзрәк кулланмый, шуңа күрә бу төр услугаларга. Ләкин теге алар инвестицияләгән әйберләргә алар бирергә була. Теге хәләл шильдинг вот шуны әйтсәгез, ул әйбер бар бездә, шуңа күрә без әйтәбез. И тем более безнең тагын берничә эксперт бар, без аларга менә юнәлдерәбез. Менә конкретно менә син шунда бар, шуның белән дә эшләп, вот ул сиңа точно хәләл портфельне төзәячәк. Вот син җаның да тыныч булачак, портфелең дә үсәчәк дигән әйбергә әйтәбез. Әлбәттә бар инде. Шушы мотор нотада тәмамлыйк. Без сезне алдагы подкастларыбызда көтеп калабыз. Исегезгә төшерәбез. Бүген безнең студиябызда кунакта инде үзегез күреп торасыз финанслар буенча белгеч һәм финанслар, юридик мәсьәләләр буенча киңәшче, менә алга этәрүче дип әйтик инде хәләл инструментлар белән Ленар Рахманов иде. Сезгә килүегезгә бик зур рәхмәт. Алдагы көннәрдә көтеп калабыз. Бүгенгә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам.